Башлыйбыз? Башлыйбызмы инде? Хәерле көн барыгызга да. Ничек? Башлыйбыз дип атак шу сорыйбыз. Исәмез, хәерле көннәр. Минем исем Радив Кашапов. Мин Җәдит фестның оештыручысы. Бу миңа җазадыр инде. Дәсәдер өчен. Безнең беренче көн фәнгә багышланган гуманитар һәм физик белемнәргә. Һәм без гадәттә инде Җәдит фестта кешеләрне чакырабыз, галимнәрне, активистларны, журналистларны. Һәм безнең бу елны төп тема ул су, сулыклар. Һәм без күптән инде беләбез Рамис абыйның кече елгалар белән кызыксынуы турында. Шуңа күрә беренче лекция ул журналист Рамис Латыповның күзәтүе, су елгалардан су нигә кимейме? Рамис абый сиңа сүз. Рәхмәт. Барыгызга да. Беренче чиратта минем әйтәсем килә иде. Бу Җәдит фестны оештыручыларга зур рәхмәт. Шундый кызыклы чара оештырганнары өчен һәм бу тема шундый үзенчәлекле тема алганнар. Татар телендә шундый чара уздыручыларга бик зур рәхмәт. Мин үзем теге эколог та, экологик белемем юк. Әмма теге шуңа күрә дә мине монда чакыргач, мин күпмедер дәрәҗәдә башта гаҗәпләнгән идем. Мин журналист буларак кызыксынам. Мин үзем Татар информ татар редакциясендә баш мөхәррир булып эшлим. Журналистикада 98 елдан һәм менә мине кызыксындырган темаларның берсе шушы табигать. Бу күпмедер дәрәҗәдә хобби да һәм мин шулай ук журналистик материалларда эшләргә телим. Һәм монда килүемнең сәбәбе минем язган материалларымның берсе. Мин шушындай күп еллар инде бер материал эшләсе килгәнде, мин аны эшләп чыктым. Ул елгаларда су ник кими. Һәм шул хакта мин сезгә дә сөйләргә телим. Һәм башта мин моны сөйләп китим, инде башта каян килеп чыкты бу тема. Бу мин үзем авылдан һәм сөйләмәкче булам менә үзебезнең элек вакытта ничек каян килеп чыккан бу менә бу язма дип әйтим инде, бу минем күзәтүем. Бу билгеле яз, менә шушындый бер елга буенда идек без, кичкенә вакытта инде агачлар, ничек дип әйтәләр, агачлар зур, без кичкенә вакытта менә шушындыйрак елга иде бу Арча районы, Кенер дигән авыл. Һәм менә сез монда бик күренми, фотолар аз. Менә монда күренеп тора елганың күпме икәне. Һәм без инде менә бу мин менә шушындый балык тотып йөри торган малайлар идек без. Һәм безнең күршедә бар иде бер егет. Аның исеме ул Мари егет иде. Без аның белән бергә балык тота идек. Ул безне балык тотарга өйрәтә иде. Ул Мари егет иде. Аның хакында әйтермен, һәм менә нинди елгалар бар иде менә шушы бездә. Бу елгаларның кайберәүләренең исемнәре, теге балыкларның исемнәре бәлки дөрес тә түгелдер. Сездә башкача әйтеләдер. Менә Пескер Ташбаш, Уклейка, Вак чабак дип әйтәләр инде. Зур чабак булса ул чабак дип әйтелә, ансы зур елгаларда була торган. Мыса эт балыгы, аның бездәге исеме Жырный. Ни өчен шулай дип әйткәннәрдер? Бу ашарга яраксыз балык санала иде. Ул мыеклы балык инде, кара төстәге балык ул. Һәм менә Галиян. Менә бу бездә аны гли дип әйтәләр иде, зәңгелә балык. Ул су яз көннәрендә шушындый без аны бизәнә дип әйтәйдек, балыклар бизәнә башлады дип. Менә алар шушындый кызыл төскә керәләр дә, алар менә күч булып йөри торган шундый кызыклы балыклар, алар менә күч булып йөриләр һәм яз көне менә шушы май бәйрәмнәрендә, шушы 9 майларда бик кызык була иде, аларны карап торырга, алар теге кып-кызыл булып булай узып китәләр. Шундый вак-вак кына балыклар. Аларны бездә чилекләп сөзәләр инде, дөресен әйткәндә, менә шул кадәр күп ел балыклар теге әйберләр ясап кешеләр чилекләп булай сөзеп алалар иде. Шундый күп була иде ул балык. Калганнары инде алай юк теге нигә эләгә торган балык түгел, алай күч белән яши торган түгел. Һәм менә бу Мари егет иде, Анатолийның әтисе. Бездән Түлик малай дип йөртәләр, шундый бер кушамат. Альберт идан исеме. Ул безгә өйрәтә иде. Күпме булырга тиеш калкавыч белән без кичкенә малайлар, ул зур. Күпме булырга тиеш бер линейка дип әйтә ул. Менә шушының кадәр куйырга куша иде. Калкавыч белән кармак арасын. Шулай күрсәтә иде, без бер линейка итеп куя идек тә һәм балык тота идек. Менә хәзер бу елга
Монда бер нинди линейкада куеп булмый, күреп торасыз, менә бу былтыр төшерелгән фото, шул ук елга менә бу. Монда хәзерге вакытта ничек дип әйтим, чиби атлап чыга торган елга бу, менә монда ташлары сезнән күренеп тора. Һәм сез менә чагыштырып карагыз, Түлик малае әйткәнчә әйтеп эшләргә уйласаң, монда берничек тә балык тотарга мөмкин түгел. Һәм хәзерге вакытта бу балыкларның берсе дә юк. Бу елгада тотарга мөмкин дә түгел, монда хәтта бака да юк. Менә чын мәгънәсендә анда яз көннәрендә шундый теге бакалар сайрап утыралар иде. Теге баканың шундый кызыклы сайравы бар башта. Бер төрле итеп сайрый, аннан соң икенче төрле итеп сайрый башлый. Кызык иде инде шундый тавыш ишетелә кич белән җәй уртасында. Һәм мин бу тема белән менә кызыксына башладым, башка елгаларда ничек икән бу дип. Бу минем туган төбәк, Арча районының иң төньягында урнашкан авыл. Һәм шул авыл янында Шура дигән елга, ул Марый елгасы, аны безнең татарлар теге ни дип әйтәләр инде, совет дигән сүздән чыккан, ул Шура совет була бит инде. Чынлыкта ул Шор дигән сүз, Шор ул Марыйча ташкын сулы, көчле сулы дигән мәгънәдә Шор. Һәм менә сез күрәсез, бу берничек тә яз түгел, язгы ташу вакыты түгел, һәм менә елга линиясе, ике линия, никадәр дәрәҗәдә. Гүзәл Насыйбуллина бу вакытта менә бу кичкенә кыз, ул хәзерге вакытта Америкада яши. Ул апа менә ул шунда су буена басып фотога төшкән, бу 75нче ел инде. Һәм мин бу елга буенда бер кеше яши башлады безнең шушы борынгы авылда Стыял дигән авылга кайтып теге дауншифтер дип әйтәләр икән, хәзер үзе генә яши башлады шәһәрне ташлап җәй көннәрендә инде. Һәм менә сез күрәсез, елга ул вакытта нинди булган. Бу 5 ел элек. Һәм хәзер карасак, менә ул елга шушындай. Хәтта без менә мәсәлән чагыштырсак та 5 елны да менә монда су үсемнәр күренеп тора. Ул елганың саякканы күренеп тора. Һәм шулай ук менә бу елгада язылган соңгы китап, Кызыл китапта менә бу выдыры бар дип инде, кама дип әйтәләр инде аны. Шактый зур җан иясе. Ул монда хәзер яши аладырмы, калгандырмы, бу Кызыл китапның яңа редакциясендә ул барлыкка килерме, юкмы, менә анысы билгесез. Һәм мин башка елгалар буенча да кызыксына башладым бу тема буенча. Һәм минем игътибар иткәнем бар, әдәбиятта бу су кимү проблемасы әдәбиятка үтеп кергән. Безнең әдәбиятта шушындый темага язмалар бар. Һәм менә мин сезгә берсен шуларны тыңлатмакчы булам. Бу Сания Әхмәтҗанова шигыре. Менә бу җыр башка теге бездә генә дип әйтер идек инде, менә Арчада дип кенә теге Сания апаның җыры матур булганны тыңлаттым. Разил Вәлиевнең шигыре бар. Елгалар саяккан чагында Айдар Галимов җырлый аны. Шулай итеп, димәк, Түбәнкамада Разил Вәлиев Түбәнкамада митин Ташлык авылыннан, анда да бу проблема бар дигәнне мин дип уйлыйм. Һәм башка мин үзем кызыксынып өйрәнә башладым. Менә мин Күкмара авылында, Күкмара районында еш булам. Менә бу бер авылы, бу авыл турында, бу елгасы турында бер дип язылган, аннан Сәрдекбаш елгасы дип әйтә инде ул авыл халкы. Андагы яшәүче кешеләр әйтәләр, монда элек атларны кыйындырган идек дип, менә шушы авылдагы кеше миңа төртеп күрсәтте шушы урынны. Шушында яшәүче Ильяс исемле егет, менә шушында атлар кыйындырганнар дип әйтә иде, бабай дип әйтә. Ну, бабайлар заманы шулай булса да, менә монда сез үзегез күреп торасыз, хәзер нинди дәрәҗәдә икәнен. Бу шулай ук теге бәлки кызыктыр сезгә, менә моны хәзер кәҗәләр генә шулай атлап йөри торган елга. Бу әбинең кәҗәләре, берсе Айбикә, берсе Акбикә исемле. Алар үзләре шундый акыллы кәҗәләр, шулай йөриләр. Үзләре кайта, үзләре китә. Һәм суны сез күрәсез, нинди икәнен, монда ат кыйындырып булмый билгеле. Кайбер урында бәлки теге әле
Каз кыйын ала торгандар. Сөз уңайында менә мин әйткән елгада да без кичкенә вакытта шунда бара идек. Зур казлар, казның размерын үзегез күрәсез инде. Каз анда шумып йөзә иде. Шумып уйный иде. Бу елганы да шулай ук дип әйтәләр. Менә сез күрәсез, монда каз шумалмый берничек тә. Өпкәсе шумала әле. Бу елга әле ул кадәр дәрәҗәдә кипмәгән. Һәм мин бу елганың нинди булганын бер вакытны монда буа китте. Ярылды да инде көчле яңгырлар вакытында. Һәм буа ярылган вакытта әйттеләр, менә шушындыйрак иде ул, моннан бер 30-40 ел элек дип әйттеләр. Менә бу мин монда бик каты көчле яңгыр яуды да, кәҗә теге якта калды. Миңа спасти рядового района, мен кызым белән кәҗәне монда бу якка алып чыгарга туры килде. Менә шушындыйрак булган дип әйтәләр, теге сез күргән елганын агымы. Зындырак булган икән. Туктатыйммы? Ярык кәҗә кирсә инде суга күпме икәнен күрерсез. Яшенле яңгыр ява иде. Буларны коткарырга кирәк иде. Берәр ничек итеп булса да бу якка алып чыгарга кирәк иде. Менә ул ни дәрәҗәдә. Кәҗә шундый бераз кирерәк инде. Ну кәҗәне әлегә кыйындырып була бу елгада. Сез күрәсез. Бу шулук елга, менә шулук урын, сез игътибар итсәгез, моның киңлеге күренеп тора. Менә. Һәм шушында ук бар, шушы авылда бар, Тегермән елгасы дип аталган елга. Исем бук әйтеп тора, нәрсә икәнен. Һәм менә бу былтыр булган хәле моның. Шушындый хәлдә иде ул. Яз көне су була иде, җәй ортасында инде су бөтенләй юкка чыга. Һәм менә карасагыз, менә болын чәчәкләре үсә. Бу сазлык чәчәкләре дә түгел, бу күрсәтә инде, монда җир астында да теге грунт сулары күпкә түбәнгә төшеп киткән. Чөнки менә бу сазлык булган урында бик үсми. Ул кырда үсә торган үсемлек. Мин бу теманы башка урыннарда да өйрәнә башладым. Менә бу урында да әйтәләр, Шушма елгасының Кирлегәш Шушма елгасына кыйган урында Кирлегәш елгасында шушында атлар кыйындыра идек дип. Күрәсез, шулай ук монда кыйындырып булмый. Шушма елгасы бу су турында әйттеләр, менә моны бары тик теге бик оста шәп егетләр генә йөзеп чыгалар иде дип. Моны минемчә хәзер суда yüзә белгән кичкенә генә малай да йөзеп чыгала менә бу суны. Моңа ниндидер теге батырлык кирәкми бу урында йөзеп чыгар өчен. Һәм бу проблема бездә генә түгел, бөтен Россиядә дә. Менә Лена елгасы, менә бу Лена елгасында шундый Якутск шәһәрендә шундый проблема килеп туган, су транспорты шәһәргә башлыча су транспорты белән ташыйлар шәһәргә азык-төлекне. Ризык ташый алмый башлаган, чөнки төбе тия. Килеп туктай алмый. Менә сез күрәсез, елга линиясенең монда кайда икәне менә ул күренеп тора. Бу 19-нчы елны булган хәл, ялгышмасам. Һәм Диңгез күзе дигән бик матур күл бар иде, сезнең бәлки барганыгыз бардыр. Мари Эл Республикасында. Менә ул күлдә шулай ук 12 метрга сайыккан дип әйтәләр. Суның линиясе ул шулай гында күренеп тора. Менә мондан элек анда ясаган булганнар теге тарзанка, менә шуннан шул дәрәҗәдән аска су төшкән дип әйтәләр иде. Ул күренеп тора иде, мәсәлән, барганда да күренеп тора, кайсы урыннан суга сикергәннәре кешеләрнең. Чөнки менә моннан суга сикереп булмый бит инде. Мондарак ясап куярлар иде, трамплин шикелле иттереп. Су шул рәвештә кимегән. Һәм бу проблеманы өйрәнә торган фәнни яктан өйрәнә торган оешмаларның берсе менә Каменная степь. Мин аларның сайтларына кирип менә укыштыргаладым. Усманка дигән елгада Воронеж өлкәсендә су күләме 2013 елга күләмдә калган, су кимегән һәм кире артмаган. Корылык бетсә дә шул дәрәҗәдә калган. Өлкәдә 30 елга юкка чыккан. Менә алар шулай дип язалар. Монса Әстерхан галимнәренең сайтларыннан укыдым. Алар шулай ук өйрәнгәннәр. Идел 2 тапкырга менә 2 тапкырдан артыграк суны кимитә башлаган. 20% булса без әле күп дип әйтер идек, анда 2 тапкырга су кими димәк. Һәм су кимү нинди нәтиҗәләргә китерә. Монсы җанем ияләре, үсемлекләр юкка чыга. Менә мәсәлән бер кичкенә генә елга рәвешендә дә мисалында да мин сезгә әйттем, анда шундый вак кына балыклар да юкка чыккан. Һәм диңгезнең тузлылыгы арта, бу турыда менә балыклар кими, бу турыда мин укыдым Ростовтан. Ростов
промысллары бик каты теге зур каза күргән. Чөнки Азов елгасы дөньядагы иң күп балыклы елгаларның берсе санала. Су аз килгәчтен диңгезнең тузлылыгы арта, Кара диңгездән тузлы су керә. Чөнки чиста су кими һәм балыклар үлә. Балыклар кими. Һәм климат үзгәрә. Ансын үзегез дә беләсездер инде су буенда күпкә салкынчарак дип әйтим инде, ул җылылыкны тота, җылылыкны саклый. Кыш көне дә, мәсәлән, су булган җирдә климат күпкә йомшаграк була. Кешегә эчәргә кулланырга су кими, ансын да беләсез инде. Әгәр дә елгада су кими икән, башка җирдә дә су кимергә мөмкин. Кешенең тирә-як мөхите үзгәрә. Мәсәлән, әйтәләр, Урта Азиядә хәзер Каракум шүле булган урыннарда борынгы замандан да агачлар булган дейді, шундай теге табигать яшәп торган урын булган. Су юкка чыгу сәбәпле хәзер анда шүл. Һәм мин шундага игътибар иттем, бу проблеманы өйрәнгәндә, бу проблема ил күләмендә өйрәнелмәгән ачыкладым. 80-90 елларда бу хакта матбугатта күп язганнар. Матбугатта да галимнәр дә әйткәннәр, бу хакта язганнар, шушындый проблема бар дип. Хәзерге вакытта мин мәсәлән мондый теге күләмле язмалар нәрсәләрдер күрмәдем. Менә мин берничә экологларның теге ВКонтактеда барган сайтларына игътибар иттем, алар аны язалар, менә шушындый проблема бар дип. Менә мәсәлән табигатьне саклау һәм экология министрлыгы сайтыннан мин бик тырышып изләдем материал, үземнең тикшерүемне теге ничектер ачыклар өчен, ниндидер соннар табыр өчен мин бер генә мәкалә таптым. Анда язалар, Иделдә су кимеде дип. Димәк, бу шуны күрсәтә, бу теге дәүләт күләмендә ниндидер максат куелып, бу өйрәнелмәгән һәм моңа шуңа күрә дә теге җавап та дөрес кенә юк, ни сәбәпле шулай дип, һәм шул сәбәпле билгеле өйрәнелмәгәч ул чаралар да күрелми. Һәм чаралар турында. Мин бу сорауны бирдем экологларга, аларның берсе КФУ профессоры, сез беләсез, Нәфисә Минхаҗева. Ул шундый фаразлар әйтте. Беренчесе урманнарны кисү. Урманнар интенсив рәвештә бик озак еллар киселгән һәм шул сәбәпле теге агач булмаган җирдә су әйләнеше үзгәрә, су кими, шул сәбәпле елгалар юкка чыга. Мин аның белән теге озак сөйләштем, бәхәсләштем дә. Мин әйтәм, мәсәлән, без кичкенә вакытта шул ул елгада, конкрет елгада урман юк иде. Хәзер дә юк анда урман. Хәзер киресенчә ул кыргылана башлады, агачлар үсә башлады, су кимегән. Аның аңлатмасы шундый иде, бер теге конкрет бер ноктада гына урман булмау, ул ниндидер бер зур күрсәткеч түгел. Гомумән төбәктә урманнар юкка чыккан. Менә Татарстанда бит 16% дип әйтәләр урманнарның күләмен. Булырга тиеш теге экологик баланс бузылмасын өчен 25% булырга тиеш дип әйтәләр. Шуңа күрә конкрет мәсәлән бу инеш кырыенда агачлар булмаган икән. Бу ниндидер бер күрсәткеч түгел. Һәм аның аңлатуы шундый иде. Менә бүген урманны кисеп битердең, һәм су иртәгә кими. Алай түгел. Яки киләсе елга кими. Алай да түгел. Узак барган процесс. Һәм син бүген агачлар утыртып куясың икән, иртәгә 2 елдан, 1 елдан агач арта дигән, су арта дигән шулай ук бернинди теге гарантия да юк. Ул алай узак бара торган процесс. Чөнки бу җир астындагы грунт сулары белән дә бәйле. Һәм су саклау зоналарының кимүе. Басуларны елгаларга якынлык китереп мусаның нәтиҗәсе, теге сәбәбе муса нәтиҗәсе дип әйтик. Менә минем үземнең дә бик игътибар иткәнем бар шул турыда. Ул бик теге ачуында китерә дип әйтим инде. Җир биткән шикелле, менә монда елга, мәсәлән, шул менә монда басу бетә, елга бетә, яр бетә, менә шушының кадәр ара белән, менә кайбер урыннарда шушының кадәр. Мен уйлыйм, ничек монда тракторчы курыкмый икән хәтта дип. Аңа шундый бурыч куела, теге күбрәк сукаларга дип. Яр кырыена китереп сукалаганнан аның бәлки 1-2 елда ниндидер теге уңыш эшкәртелгән җир күләме бәлки артадыр, дөрестән дә арта инде. Әмма шушы рәвешчә бит басуның уңдырышлы катламы елгага агып төшә. Елга шул рәвешчә саяга, аңа ләм утыра башлый, чүпләнә,
шул рәвешчә басуга да зыян килә, елгага да зыян килә. Су саклау зоналары элеккеге заман белән чагыштырганда дөрестән дә кимегән. Ул 50 елганың киңлек зурлыгына карап 50 метр, 80 метр, 100 метр булырга мөмкин. Әмма моны берәү дә саклап тормый. Мин мәсәлән әле бер генә җирдә дә, бер генә Татарстанда, менә бер генә авылда да, бер генә хуҗалыкны да, авыл хуҗалыгы мәсәлән предприятиесен күргәнем юк, штраф салганнар өчен, менә якын ук килеп сукалаганнар өчен. Моны берәү дә үлчәми дә, бу кирәк түгел әйбер шикелле генә менә карала. Әле ул Казанда, теге кемнендидер, Казан тирәсендә яки бер инде күл тирәсендә коттедж салган кешене штраф салалар, нәрсәдер теге кыймасын сүтәргә, мәҗбүр итәргә мөмкиннәр. Андый очраклар сирәк булса да бар. Менә авыл хуҗалыгы предприятиесенә анда елга кырыена килеп сукалаган өчен, яки инде аннан да начаррагы, менә мәсәлән, теге хайваннарның, малларның җәйге яткылыгын ясап куйган өчен, елга үзәнендә яки буа янында штраф салганнар юк, мәсәлән, һәм тыйганнары да юк бу әйберне. Һәм климаттагы үзгәрешләр, ул шулай ук Нәфисә Минхаҗеваның фикерләреннән берсе булды, ул климаттагы соңгы еллардагы үзгәрешләр. Бу аның фаразлары. Һәм монсы Мәскәү экологы Виолетта Черный. Табигый кешеләрнең табигый яшәеш режимына тақшынуы, монсы аңлашыла инде шул ук кешеләрнең интенсив рәвештә нәрсәдер төзүе, сулыкларны чүпләү, һәм кое казу нәтиҗәсендә грунт суларына зыян салу. Элеккеге вакытта моны кадәр кое бер кешедә дә булмаган, кеше бит чишмәдән су алган, хәзер бөтен кешедә кое кеше су ала һәм грунт суы аска төшүен дәвам итә. Шул сәбәпле елгаларга су килми. Монсы Новосибирскидагы Алексей Беляков, монсы ул шундый фикер әйтә, плотиналар, буалар ясау һәм аларны озак еллар буе озак еллар нәтиҗәсендә контрольдә тотмау. Монсы ни дәрәҗәдә дөрес, мин аны әйтә алмыйм. Чөнки мәсәлән, мин әйткән җирләрдә ул дәрәҗәдә буалар юк иде. Монсы КФУ доценты Иршат Шихапов, шулай ук безнең галим, ул төп сәбәп итеп әйтте климаттагы үзгәрешләр. Ул әйтә, мин бу сүзләргә мәсәлән күбрәк ышандым, чөнки элеккеге вакытта теге агачлар гына зур түгел иде, кыш икенче иде. Менә мин беренче тапкыр быел шундый кышны күрдем, без кичкенә вакыттагы шикелле кышны. Кыш шундый була иде, ел әйләнәсендә менә шундый озын кыш, салкын кыш, кыш иртә башлана. Менә мин хәтерлим, 7 ноябрь теге без нәрсәләр тотып демонстрациягә безне чыгаралар иде. Ул вакытта инде кыш иде. Чын кыш була иде менә 7 ноябрьдә. Әле теге Ленин бабай туган көндә дип әйтәм иде, 22 апрельдә бер елны гына шундый күлмәкчән урамга чыгырлык булды. Бүтән кеше шок катты менә мәсәлән ул елны кара нинди ел булды бу дип. Гадәттә бик суык була иде һәм кыш озак бара иде. Кыш озак бармау сәбәпле картуң җиргә ята һәм кар сулары җиргә сеңми, яз көне китеп бетә, агып бетә, җиргә сеңми, шул сәбәпле җирдә суның күләме кими. Һәм ул тагын бер шушы сәбәп итеп әйтте инде 2013 елга корылык нәтиҗәләре. Корылык монсы билгеле корылык булган өлкәләргә генә кагыла, мәсәлән Якутскида андый хәл булмады. Шулай итеп, менә төп сәбәпләрнең берсе итеп ул әйтә глобаль җылылык һәм климатның үзгәрүе. Менә ул Иршат Шихапов әйтүенчә, мондый әйбер күзәтелеп тора, су арта, күпмедер вакыт, ничәдер еллар һәм ничәдер еллар кими, бу шундый теге бара торган процесс. Һәм ни рәвешчә елгаларга су кайтырга мөмкин. Мин шушы экологлар белән сөйләштем. Урманнарны торгызырга кирәк. Урманнарны торгызган урында елгаларның суларның күпмедер дәрәҗәдә артуы күзәтелә. Һәм су саклау зоналарын киңәйтергә, законнарны үзгәртергә, су ресурсларының контрольсез файдалануына туктатырга кирәк. Кешеләрнең шушы рәвешчә файдалануын. Бу нейсә дигән әйбер теге һәр елга янына анда теге сакчы солдат куеп, мылтык кую турында сүз бармый. Билгеле, монда кешенең теге артезиан сулары казууда теге ул дәрәҗәдә түгел,
мәсәлән, промышленность масштабында зур предприятиеләрнең эшләве күбрәк зыян сала. Теге гади бер кешенең нәрсәдер эшләвенә караганда. Билгеле, күп кеше бер юл эшләсә, анда да була торгандыр инде. Һәм быелгы кебек кышлар булуын теләп, Аллаһтан сорап дуга кылырга дип. Монсын бу ни дәрәҗәдә эшләп бетергән, монсын әйтә алмыйм. Бу минем презентация. Сезнең сорауларыгызга мин җавап бирә алам. Кыскача шушылар. Сезнең бармы сорауларыгыз? Әйе? Говорят, тундрада мамонтларны даже тапканнар. Андай проблема булмаган су белән. Менә хәзер глобальное потепление, шуңа күрә имеш су кими. Элек бит җылы булган, даже тундрада мамонтлар тапканнар. Тем не менее, реки не пересыхали. Мин теге менә буңа Иршат Шахапов җавап биргән иде. Аның әйтүенчә, бу бара торган процесс еллар буена. Ну, без бит инде әйтә алмыйбыз, мәсәлән, ул заманда ничек булган дип. Алайга калса, монда бит инде Казанда, Казан җирлегендә хәзер аны Казанское море дип атыйлар инде. Казанское море дигән диңгез булган монда. Мәсәлән, Югары Русланда диңгез төбендә калган теге моллюсклардан калган таучыкларны күрергә була бит. Мәсәлән, шул шиханнар да ул бит инде шул диңгез төбендәге моллюсклар. Мин әйтә алмыйм, мәсәлән, без бит бу су кимүгә, мәсәлән, күп кеше хәтта игътибарда юк. Мин нәрсә дип әйтергә телим? Бу су кимүгә күп кеше хәтта игътибарда итми. Мәсәлән, мин кешеләрдән сорадым, күп кешеләрдән сорап карадым. Алар мин әйткәчтен бу проблемага игътибар итүләрен әйтәләр, мәсәлән, кешеләр. Юк, климатның сәбәбчесе булуы бар. Мин менә сезгә әйтә алам, мәсәлән, без кичкенә вакытта дөрестән климат икенче иде. Ул без кичкенә булганга гына түгел, климат икенче иде. Ну, мин ул вакытта теге су күпме булганын әйтә алмыйм. Мин әйтү бик кыен. Ул вакытта су күп булган. Әйе. Шуңа күрә мин әйтәм, кеше игътибар итми түгел, кеше игътибар итә, чөнки 1-2 ел элек Волгадан, Иделдән күп кенә су киткән иде. Һәм күп кенә корабльләр, нәрсәләр соңында судналарда туктай алмыйча, китә алмыйча утырды. Менә шушы кеше битараф дип әйтүегез белән бик килешмим. Юк, мин кеше битараф дип әйтмим. Мин монда бер икәй бар. Мин әйтәм, менә мәсәлән, шушы су менә китү, менә шушы кичкенә елгаларда мин шушы мисалдан чыгып әйтәм. Мәсәлән, авыл кешеләренә дә әйтәсен икән, сездә су кимеде дип. Әйе, кимеде шул дип әйтәләр. Ул кеше ул дәрәҗәдә элекеге заманча, мәсәлән, тегәндә газда сорамый хәзерге вакытта, әйме, элекеге заман кадәр менә анда Сания апаның җырындагыча кирдә чәй хамилар хәзерге вакытта. Кеше ул дәрәҗәдә ул табигать белән бәйләнмәгән хәзерге вакытта аны өендә индизит чәй кырын. Су буена чәйхарга бармыйлар бит инде. Ул кайдадыр теге рәвеш булып кына калган, мәсәлән, чишмәдән су алып кайту, киленгә су күрсәтү. Элекеге заманда кеше бик тыгыз бәйләнгән булган. Шуңа күрә игътибар итми кеше аңа ул дәрәҗәдә. Иделдәге су кимүнең бит сәбәбе ул башкарак. Без бит Идел буенда яшәмибез, Куйбышев су саклагычы кырыенда яшибез. Һәм анда су бит җибәрелгән иде, теге ул техник яктан аны суның шалтыраталармы? Суның күләме бит анда көйләнә. Каян килә ул? Башка кешенеке. Минеке түгел. Суның күләме бит инде анда көйләнә Куйбышевта. Андагы су теге киметүнең сәбәпләреннән берсе, Иделдә су киметүнең сәбәбе берсе, шулык Астраханда су күп булсын, андагы балыклар Олдық шешкен вақытны су күп болсын деп, соны жіберділер. Техник яқтан болған әйбір, анысы.
Шул сәбәпле су кимеде. Идел кадәр иделдә су кимегәчтен, анда игътибар итмәү мөмкин түгел. Мин әйтәм, теге дәүләт дәрәҗәсендә игътибар юклыгын. Күп кешеләр өчен ул билгеле, ниндидер бер теге зур проблема. Теге бабайлар шул ук теге мин сөйләшкән, анда хай, анда теге кая китте, дөнья үзгәрде, яшьләр бузылды, хәтта су бетте. Менә монда тегермән бар иде дип, менә җыларга җитешеп анда сөйлиләр. Дөрестән дә кызганыч, мәсәлән, минем үземә дә әгәр анда су булса, шул ук менә мин сезгә күрсәттем бит, анда кирегә әйләнеп карасып кайтсак. Кайда ул? Мин сөндердем. Юкмы? Сөндермәдем. Менә бу урында, хәзер әйләнеп кайтыйм әле. Менә бу урында. Менә монда кыш көне әйтәләр инде, шул ук Ильяс сөйләде. Менә монда кыш көне без ди площадка ясап, мәктәптә коньки уйный идек дип әйтә. Менә бу урында. Монда андый су бөтенләй юк. Менә хәзерге вакытта да булса, шушына кадәр су булгандыр. Кемдер игътибар итә инде, су буена төшмәгән, хәзер кайбер кешеләр алар су буена төшеп тә бармый, күрми дә. Минем фикеремчә, менә монда барыбер нинди дә булса, кайчан да булса кеше бу проблемага әйләнеп кайтырга тиеш. Менә бездә бит хәзер әйтә башладылар, агачларны утыртырга дип. Бу бит теге кеше кулланган басуларны тартып алып, агач утырту турында сүз бармый. Хәтта булган кадәресен дә бездә саклап калырга, мәсәлән, тырышмыйлар. Әле берничә ел элек кенә сез беләсездер, аны Гаврилов урамының белән Казанка буендагы урынга йортлар төземәкчеләр иде, мәсәлән. Менә шундый теге табигатьнең табигатьне дип әйтим инде, шундый кабул ителгән кануннар бар. Шәһәрдә дә ничәдер процент табигый яшеллек булырга тиеш һәм ясалма дип әйтим инде, парклар булырга тиеш. Шул ук вакытта шундый бурыч итеп куялар, мәсәлән, чит илләрдә табигый яшеллек булырга тиеш. Менә мәсәлән, Гаврилов елгасы буендагы су буе, ул табигый яшеллек бит инде анда. Табигать үзүсә беркем дә бернинди агачта утыртмаган. Әле шушы сулыкларны кимүнән шундый бер менә шундый бер проблемасы килеп туа. Мин әйттем бит, менә яшеллек үзгәрә, башка нәрсә үсә башлый дип. Менә мондый урыннарга кирип тула теге американский клен. Шундый урыннар бар хәзер, мәсәлән, сез игътибар итсәгез, ул американский клен бер килеп керә икән, ул бүтән агачларны юкка чыгарып бетерә. Аны әйтәләр инде, шундый бер үзенчәлеге бар дип. Мусан әйтте Вадим Прохоров, экология факультетыннан КФУның. Аның тамырларында ниндидер безнең үсемлекләр өчен туры килмәгән ниндидер агулы дип әйтим инде, алар өчен агулы булган матдә бар, һәм аны тамыры әкренләп юкка чыгара. Ул юкка чыга икән, анда башка үсемлекләр юкка чыга, ул үсемлекләрне ашый торган ниндидер кырткычлар юкка чыга, ул кырткычлар юкка чыга икән, кушлар юкка чыга, бакалар юкка чыга икән, менә бөтен нәрсә бу бит инде әйтәләр теге эффект бабочки, пищевая цепочка өзелә. Һәм бары тик шундый бер урын барлыкка килә, кичкенә генә су һәм кырыенда үсә американский клен. Һәм бүтән бер нәрсә дә үсми. Кешенең американский кленның бит бездә табигый дошманнары юк. Ул теге колорадский жук кебек. Ул безгә Америкадан килгән инвазив төр дип атайлар инде аны, кертелгән төр. Инвазив үсемлекләр, инвазив хайваннар да бар. Шулай ук безгә бит аны табигатьне яшелләндерү өчен керткәннәр. Чөнки ул бит тиз үсә, һәм шәһәрләрне яшелләндерү өчен керткәннәр. Монда табигый дошманнары юк, шуңа күрә ул бик каты үрчеп киткән, һәм аны утыртасы юк. Аңа каршы берәү дә көрәшми, аңа каршы көрәшүе дә бик каты кыен, чөнки ул тармакланып шундый үсә торган агач, шундый көрәшергә бик кыен. Аны казырга кирәк, су буен техника белән актарырга кирәк. Аны кем эшли? Аны Күкмара районында эшли башладылар. Бүгенге көнгә кадәр менә килеп җиткән бит инде. Аның белән элек, мәсәлән, халык көрәшкәнме ул ниндидер табигый процесслар белән? Әллә көрәшәсе юк, ул нәрсәгәдер яңа нәрсәгә китергә тиештер бәлки. Шундый. Тукта, бу бергә каршы көрәшергә? Мин әйтәм, 100-150 ел элек халык көрәшкәнме соң менә шушы экология өчен?
200 ел элек. Юк дип уйлыйм. Ул бит инде бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән, ул үсемлекләр дә кем кайсы килеп җитәргә тиеш, килеп җиткән. Димәк, шулай тиеш булган. Ә хәзер менә әгәр дә көрәшмәсәк, ул бәлки ниндидер яңа ничек әйтим, бәлки шулай Яңа булырга тирәлек. тиеш. Шулай Яңа булырга тиеш дисез, тирәлеккә бәлки китерү ул начармы соң, яхшымы менә? Менә шулай дип әйтәләр бит инде, менә мәсәлән, шул әйтүемчә, анда Хорезм тирәләрендә булгандай шундый табигый, шундый теге яшеллек һәм дәүләтләр яшәгән. Билгеле, элекке вакытта теге экология дигән әйбер бөтенләй булмаган, кеше бит инде киресенчә табигатьтан алырга тырышкан, табигать белән көрәшкән. Чөнки кешегә мәсәлән басу кирәк, ә басудан да урман үсеп тора. Элекке замандагы теге техника юк. Кул көче белән мәсәлән, бер агач төбен генә алып карасан да әле тимер көрәк белән дә кәҗәмайларын чыга. Тулы бер басуны эшкәртеп чыгар өчен, аны табигатьтан яулап алыр өчен билгеле бу зур көч таләп иткән. Кеше ничек монда көрәшә алсын, ул киресенчә алырга гына тырышкан нәрсәдер. Ә инде теге хәзерге вакытта бу әйбер бик интенсив бара. Сез аны үзегез дә белеп торасыз бит инде. Хәзерге техника белән анда табигатькә ниндидер бер теге табигатьтән нәрсәдер яулап алуның бер нинди кыенлыгы да юк. Ниндидер теге платиналар зур салып кую, табигатьнең эшчәнлегенә тыкшынуның бер нинди проблемасы, теге нәрсәсе юк дип әйтим инде, проблемасы түгел. Табигать җиңелә бу очракта. Кеше елгалар. Билгеле, анда теге цунамига каршы кеше көрәшә алмый, андый зур табигатьнең ниндидер зур казаларына каршы. Кичкенә генә мәсәлән бу очракта кеше өчен бер нәрсә дә түгел. Шушук мәсәлән анда скважина казып куйдылар, чишмәнең юлы өзелде, чишмә гудан туктады. Табигать бу очракта көчсез мәсәлән. Ә инде теге хәзер безгә көрәшергә бәлки кирәкмидер дигәннән, мәсәлән бит инде ул заманнарда шушылай ук каяндыр ниндидер үсемлекләр һәм инвазив хайваннар, инвазив үсемлекләр керү очрагы булмаган. Америкадан бит берәү дә американский көлөнне алып кайтып монда утыртмаган ул вакытта. Бүтән инвазив үсемлекләрне без мәсәлән карасак, Татарстанның кара китабы дигән китапта төзелде бит инде. Төзелеп килә, КФУда төзелмәде әле. Аңа кертелергә тиешле үсемлекләр бар. Аларның бүтәнесен без карасак, алар бүтәнесе дә 20нчы гасырда кергән. 20нчы гасырга кадәр кергән, бер генә үсемлек тә юк анда. Бүтәнесе дә хәзер кергән. Дөрес без бер нәрсә дә бу нәрсәгә китерәчәк дигән аңа карап кеше үлмәстер инде ансы. Әмма без икенче тирәлектә яшәячәкбез. Менә минем әйтергә теләгән фикерем шул иде. Бу проблеманы минемчә өйрәнергә кирәк иң башта. Ни өчен кимеде соң? Монда бит әле экологларның да бер генә сүзе юк. Алар әйтә алмыйлар, чөнки бу өйрәнелмәгән. Монда теге системалар рәвештә өйрәнергә кирәк иң башта. Безнең ул шундый бер теге әйбер бар бит инде. Без нәрсәнедер югалтабыз икән, ярар дип әйтергә була дип. Әмма шундый бер теге кем икәнен, кемнең сүзләре икәнен хәзер оныттым. Мин уйлап чыгарган әйбер түгел. Шундый бер әйбер бар. Мәсәлән, самолет төшеп бара, бер шөребе төшеп кала. Бер нәрсә дә булмый самолетка, ул шуны дәвам итә. Тагын төшеп бара, 2 шөребе төшеп кала, 3 шөребе, 4 шөребе барыбер оча. Әмма ниндидер бер теге критический уровень дип әйтәләр. Шундый дәрәҗә бар. Самолет ушыдан тукты җиргә мәтәлеп төшә, күпмедер шырыбы чыгып чыгач. Һәм менә табигатьтәге безгә теге ниндидер бердә кирәге булмаган шикелле генә үсемлекнең дә безгә бәлки киләчәктә кирәге чыгар. Без бит аны белә дә алмыйбыз, без бит бөтен үсемлекләрне өйрәнмәгәндә. Һәм менә мәсәлән әйтәләр, мин шулай ук теге ул әйберне өйрәнгән идем. Соңгы елларда бездә 35 дип менә ялгышсам, 35 25 үсемлек бөтенләй юкка чыккан бездә. Әгәр дә без теге табигатьнең төрлелеген карасак инде, күп түгел кебек инде монда. Меңләгән төр үсемлек бар, шул 25 юкка чыккан, чыккан, нәрсә булган, бер нәрсә булмаган кебек. Әмма мәсәлән, шундый бәлки менә мәсәлән бу үсемлекләрдә ниндидер бардыр мәддә, мәсәлән, киләчәктә ул безне ниндидер бер көчле авырудан, коронавирустан коткара алар иде. Дип әйтәм мин шартлы рәвештә. Без аны белмибез. Бу үсемлек юкка чыккан хәзер, ул безнең тирәлектә юк. Мәсәлән, мин белештем, хәзер үсемлекнең исемен әйтергә оныттым.
кызыл китапка менә мәсәлән ул кертелгән, анда 0 дип тора бу үсемлек. Чиста суларда гына була торган үсемлек бар, ул бездә булган бүген Әлмәттәме, Бөгелмәдәме? Ике урында. Ул хәзер юк, чөнки чиста су юк. Сулык корган, сазлыкка әйләнгән. Ул үсемлек юк. Кызганыч, әмма ул юк. Булдырып та булмый. Мин бу сорау белән аларга менә мөрәҗәгать иткәч, алар теге бу проблеманың үзләре өйрәнелмәгән әйттеләр һәм КФУга мөрәҗәгать итәргә куштылар. Моны Россия экология министрлыгы да өйрәнмәгән. Бу фәнни проблема, шул сәбәпле бу проблема белән сез КФУга мөрәҗәгать итегез диделәр менә. Менә чит илдәге тәҗрибәне мин өйрәнмәдем. Ничек чит илләрдә теге мин беләм менә мәсәлән анда теге Рейн елгасын аны теге юынтык сулы канал дип атап йөргәннәр һәм бөтен теге тырышлыкны куеп аны чиста сулы елгага әйләндергәннәр. Шундый теге проблема бар. Ә менә теге сулыкны күләме кимү буенча әйтә алмыйм. Шәһәрләрдә минем вакыт бармы? Шәһәрләрдә менә яшеллек буенча билгеле аларда зур теге эшчәнлек бара. Шәһәрләрдәге шәһәрләрне яшелләндерү буенча бездә андай бер күренмисез үзегез белеп торасыз инде. Бездәге иң яшеллек булмаган урын ул белүемчә Яңа Савин районы. Яңа Савин районы ул теге бер рекордсмен бездә. Районнар буенча Чүпрәле районы. Анда теге шундый нидә бар мәзәге дә, әшәке мәзәге инде, матур мәзәк түгел. Анда баргач бер колхоз председателе эшли башлаганда аңа ничәдер еллардан соң сораганнар ди инде теге. Күпмедер эшләгәч моннан сораганнар, ни хәлләрен ничек дип инде. Бу әйтә икән монда асылным дисәң агач юк, батып үләм дисәң су юк дип әйтә ди. Анда дөрестән дә агачлар да юк, елгалар да юк. Бармага. Ярый, әйтегез. Рәхмәт әйтәсем килә. Ай. Рамис Латыповның Фейсбуктагы подружкасы. Аны көтүп язмасын. Ях, теге. Шуңа рәхмәт әйтеп, күңелләрне күтәреп куйдырып, шуңа күрә бүген махсус килдем. Бүтән серьезный темаларга ничек сөйли икән, ничек дә рәхмәт. Сез шуңа гаҗәеп кеше, һәр кеше үз урынында экология өчен көрәшергә тиеш. Шуны безгә матур камил тақап безне аңлаттыгыз. Рәхмәт, китапханәгә килеп йөрегез. Рәхмәт сезгә бик зур. Һәм тагын бер сезгә зур рәхмәт сорауларыгыз өчен, тыңлаганыгыз өчен һәм җәдид фестны оештыручыларга бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Аларга да алкышлар. Шуны әйтергә кирәк, без бу суга багышланган журнал чыгарга идек, шуңа Рамискә бүләк иттек. Анда 56 елда булган хәлләр, 26 елда булган хәлләр турында сүз бара. Була мәсәлән ничек менә без 56 елда бездә газ барлыкка килде һәм фәлән. Шуңа әйтергә кирәк, безнең бөтен лекциялар онлайн бара, ана Ильяс Тора камерасы белән ул Татар форум дип әйтәме әле? Татар форумда бара, мин Татар сөйләшәмдә бара. Бит Татар сөйләшәм төркемендә ВКда бара, һәм Татар форумның YouTube каналында бара. Шуңа күрә анда аннары без аны Ачык университетта чыгарабыз, шулай итеп Рамис Латыпов шулай безнең Ачык университетның чего тагын бер дәресне өсти бит. Ул бездә катнашкан иде бит. Ялгышмасам бит. Шулай итеп тагын бер дәрес өстәячәк. Безнең киләчәк лектор Гүзәл Мәдинова. Кая ул? Ул безгә үзенең экоактивизм тәҗрибәсе турында сөйләячәк. Таралмагыз, яисә менә шулай менә бөтен журналны сезнең өчен тәкъдим ителә, аларны бушлай алып була. Алыгыз, укыгыз, кешегә таратыгыз бу мәгълүматны. Рәхмәт.
Экологичный Казан экоактивисты. Бу безнең Казанда экоактивистларның берлешмәсе. Мәсәлән, бәлки сез беләсез, танылган безнең акция бар, мобильный пункт приема втор сырья и одежды. Айга 1-2 тапкыр без җыелабыз һәм кешеләр безгә алып киләләр төрле аерып җыелган пластик, кагаз, бояла, металл һәм башка вак-төяк әйберләрне аерып чистартып, без шу берничә көн эчендә алабыз һәм эшкәртүчеләргә һәм икенче чималны кабул итүчеләргә җиткерәбез. Без шундый мостик кешеләр арасында һәм компаниялар арасында шулай без дәресләр, лекциялар алып барабыз һәм бүген шулай мин лекция белән Җадид Фестта су буйларын саклау экоактивист тәҗрибәсе тема белән һәм төрле акциялар үткәрәбез. Без мәсәлән крошка шина, бәлки ишеткәнсегез, юктыр. Көз көне эшләдек. Без аны крошка шина исеменнән белеп була. Безнең слоган әле татарчасы булды, көпшәк шәкшәк. Чөнки көпшәкләр, алар куркыныч калдыклар. Аларны контейнерларга калдырырга контейнерларда ярамый. Һәм без акция үткәрдек. Грант алып 1 ай эчендә, ноябрь аенда ялгышмасам, акцияләр үткәрдек һәм кешеләр үз көпшәкләрне безгә алып килгәннәр. Хәзерге вакытта шәһәрдә ул көпшәкләрне берәр җиргә акча түләмичә биреп булмый. Һәм менә безнең акция шундый популярлаштыру акциясе күбрәк булды һәм Министерство экология һәм башка компанияларга һәм органнарга барып шул проблеманы күрсәттек һәм әйтеп киттек. Менә шундый төрле әйберләр эшлибез без Казанда һәм бүген мин лекция һәм шуның Җадид Фестта катнашуыма бик шат. Бүген без сезнең белән су буйлары турында сөйләшербез. Беренче яктан су без көн саен аны кулланабыз. Электән су бер яктан ул торговый транспорт артериясе булган, кеше балык тоткан, янган шәһәрләрне тушили, гафу итегез. Сүз таба алмадым татарчасын һәм суны суда элек-электән кеше яшәгән. Элекеге вакытта сугышлар да алып барганнар, хәзерге вакытта нефть өчен кебек шул сулар транспорт артерия буларак өчен. Хәзерге вакытта без шулай ук суны кулланабыз. Хәзерге вакытта сезнең тормышыгызда су нинди роль уйный? Нишлисез су белән сез хәзерге вакытта? Әйе, сорау. Эшәбез, юынабыз. Тагын нишлибез су белән? Яшелчәләр белән. Әйе, юабыз, әйе, савыт-саба мәсәлән, һәм шулай ук мәсәлән, елга буена килеп ял итәбез, рекреацион функциясе күбрәк инде суныкы. Әйе, шулай. Һәм бәлки сезнең ишеткәнегез бар, су эзе, водный след, water footprint. Ишеткәнегез бармы? Юк. Нәрсәсен су эзе, һәр әйбернең су эзе бар. Тагын экологический след, углеродный след, водный след, төрле формулировкалар, терминнар бар һәм һәр әйбер эшләр өчен су кирәк. Мәсәлән, кагаздан ясалган пакет ясар өчен су кирәк, электроэнергия һәм агач. Мәсәлән, пластик пакет белән чагыштырсак, кагаз пакеты ясар өчен безгә күбрәк электроэнергия һәм су кирәк. Пластик пакетін ясар өчен су һәм электроэнергия әзрәк кирәк. Димәк, бөтен урындыклар, бөтен әйбер, без кигән киемнәр, алар ясар өчен безгә су кирәк. Һәм шуның өчен һәр әйбернең су эзе бар. Һәм бәлки шаккатырсыз 70-80% без кеше кулланылган су үсемчелек, малчылык үстерер өчен куллана.
70-80% біз ашар үшін. Бу бик зур цифра һәм менә бу график аша карап була, иң зур су изе бу сыер итеннән. Чөнки сыерны үстерер өчен, аны ашатырга, эчетергә, су эчә димәк, һәм бик күп су китә. Шулай ук ашатыр өчен без үстерәбез, белмим, үләннәр анда да төрле ашамлыклар сыер өчен һәм шуны үстерер өчен шулай ук су кирәк. Һәм һәр бер әйбернең су изе бар. Шулай ук дегеннең су изе шулай ук зур, чөнки дегенне үстерер өчен бик күп су кирәк. Шулай ук мамык эшләү өчен бик күп су кирәк. Бәлки сез беләсездер, Арал диңгезе катастрофасы турында. Нишләп Арал диңгезе кимида? Чөнки Урта Азиядә мамык үстерәләр, су кирәк иде, һәм Совет чорында шул Арал диңгезенә килгән елгалар, алардан су алганнар һәм Арал диңгезенә су барып җитмәде. Шуңа күрә Арал диңгезе әзәя бара хәзергедә вакытта. Шу информация белән нишли алабыз? Нәрсәгә менә бу шаккатыргыч информацияны мин сезгә сөйлим. Нишли алабыз без шу информация белән? Сез ничек уйлыйсыз? Шу һәр бер әйбернең су изе бар. Ну булсын, миңа нәрсә ди? Әйе. Уйланырга бер сәбәп, әйе, мин сезнең белән. Һәм күп тапкыр кулланыла торган пластик пакет яки букча. Әйе, шу информацияны белеп біз карый алабыз. Мәсәлән, без итне көн сайын ашыйбыз. Ярарсыз ит яратучы кеше, бәлки кемдер уйлый, мин ит яратмыйм, нәрсә өчен мин аны ашыйм, бәлки мин атнага бер тапкыр ашаячакмын ул итне, чөнки аның су үзе күбрәк дип. Бәлки кеше уйлана башлый. Һәм төрле эко-привычкалар бар, шул турында соңрак сүз алып барырбыз. Так. Һәм мин әз генә бүген үземнең тәҗрибә турында сөйләсе килә иде, һәм шулай ук безнең Казанда нинди төркемнәр бар, һәм һәр беребез нишли алабыз шул су чистарыр, суны саклау өчен. Һәм менә минем тәҗрибә каян башлана? Пластик watching үткәрүдән 2019 елда сентябрь аенда Урта Кабан күлендә без пластик watching үткәрдек. Нәрсә соң пластик watching? Әйе, без пластикны җыеп санап куйдык. Баштан без сайладык территорияны, шул военный городок янында Урта Кабан күле территориясын. Без территорияны үлчәп алдык, 100 метрга да 10 метр, һәм шул территориядан бөтен шүпне җыеп, без аердык. Каянда, мәсәлән, пластик пакетлар, пыяла шешәләр, пластик шешәләр, белмим, анда сигарет пачкалары, нәрсә генә тапмадык без шунда, ишектә ята иде, мендәрдә ята иде, шүбе дөнья. Һәм нәрсәгә без аны аерып санадык, чөнки без документка керттек, һәм бу Greenpeace акциясе иде. Бөтен Россия күләмендә кешеләр төрле шәһәрләрдә су буйларына чистартып, шул санын белеп керттеләр кәгазьләргә, һәм Greenpeace-ка җибәрдек. Нәрсә өчен? Шул информацияны карап, Greenpeace министерство Россияның бер министерствосына җибәрде. Ни өчен? Чөнки шүпнең иң күбе бер тапкыр кулланыла торган әйбер. Мәсәлән, контейнерлар, пластикмы, кагаз контейнерлар булсамы, стаканчиклар, пакетлар. Шүпнең иң күбе бер тапкыр кулланыла торган әйбер.
һәм шул документка, зур документка җыеп һәм министерствога җибәргәч, нәрсә әйтәбез без шул информация, мәгълүмат белән? Димәк, бер тапкыр кулланыла торган әйберләрне бетергә кирәк, аларны кулланмаска кирәк. Һәм менә безнең пластик вотчинг, Казандагы пластик вотчингның нәтиҗәләре, иң күбесе пластик пакетлар без таптык. 237 штук. Шулай күп пыяла шешәләр иде. Без шаккатык 8 капчык җыйган кебек һәм безнең волонтерның машинага тиеп эшкәртүчегә җиткердек. Менә без җыйган бөтен чүпне без аердык һәм мәсәлән пыяла шешәләрне, пластик шешәләрне һәм металлны без эшкәртүгә җибәрдек. Хәзерге вакытта бик еш эшли торган практика, бөтен чүпне бер капчыкка җыялар һәм шулай ук әле яфракларны җыялар. Бу бик начар практика, чөнки яфракларны җыярга кирәкми. Мәсәлән, көз көне үткәргәндә шимбә өмәлләрен яфракларны җыймаска кирәк, чөнки кыш көне агачлар өчен бу яфраклар ашау. Яфракларны җыйганда шул агачны ашамлыктан юк итәбез димәк. Шуның өчен менә экологичный Казанда шимбә өмәләрен үткәргәндә без аерып җыябыз һәм әйеп пычрак булса да пластик шешәләр, металл һәм пыяла шешәләрне аларны эшкәртүгә җиткереп була. Тагын нәрсә таптык без пластик шешәләрдән? Тагын иң күбесе стаканчиклар. Стаканчикларның күбесе пластик иде, шулай кагаз стаканчиклары бар, ләкин алар үзләре кагаздан генә тормый, кагаз стаканчигның эчендә пластик бер өлеше бар, шуның өчен бу кушма материал пластик белән кагаз бергә һәм аны эшкәртеп булмый. Эксперимент буларак Россиядә беренче тапкыр эшкәрттеләр тулымы кадәр Россиянең үзәгендә, хәзер хәтерләмим, ләкин бу исключение күбрәк, чөнки безнең шәһәрдә, безнең янында эшкәртүче заводлар юк, шул кагаз стаканчикларны эшкәртүче заводлар юк. Шулай күп пластик шешәләр таптык, мәсәлән, су эчкән, лимонад эчкән пластик шешәләрне таптык. Күп пластик капкачлары, безнең, кстати, волшебный крышки дигән акция бар, шулай ук добрый крышки Казанда акциясе бар, шул капкачларны җыеп без эшкәртүче компанияга җибәрәбез һәм алар безгә акча түлиләр, без ул акчаны хәйрия фондына тапшырабыз, мәсәлән, Кот и пес фондына без акча бирәбез. Без җыйган пластик капкачларны. Шулай күп бер тапкыр кулланыла торган контейнерлар, чәнечкеләр, кошыклар иде, влажные салфетки. 50дән артык. Һәм бу барысы да территорияны карасак 110 метр мәйданы. Һәм нишли алабыз димәк, мин күрсәттем пластик вотчинг, нәрсәгә без аны оештырдык, біз шул җирне чистартып алдык. Һәм мәсәлән, сез күрәсез, су буе булса, булмаса, бик күп чүп ята, хәзер кар эри һәм кар астыннан бик күп чүп чыга. Һәм апрель айында Эковесна дигән программа хәзер бара, бик күп кеше мәктәпләрдә дә шулай ук шимбә өмәләренә чыгып чистарталар. Һәм мәсәлән, сез күрдегез чүп бар җирдә һәм сезнең вакытыгыз мәсәлән юк. Кеше җыярга, шул чүпне җыярга, аннары аерып, эшкәртүче компанияга тапшырырга сезнең вакытыгыз юк. Нишли аласыз сез дә? Менә бу слайдта бөтен контактлар җыелган. Минем беренче яктан народный контроль приложениесе бар. Кемдә бар приложение народный контроль? Народный контроль аша бик күп төрле проблемалар язып була һәм шулай ук экологияны сойлап, заявка җибәргәндә, шул свалкалар, чүп җыелган урыннар турында сөйләп була. Аннары WhatsApp'та Министерство экологияның горячая линиясе бар. Бу икенче номер. WhatsApp билгеләнгән. Аларга язып була. Алар җавап бирәләр официаль. Миңа
bir-iki атнадан килде WhatsApp'ка официальный җавап. Шул бланкта Министерство экологии алар карап баралар шул WhatsApp'ны. Шулай ук школьный патруль дигән акция бар, бу күбрәк мәктәптә укучыларына. Шулай ук конкурс алып баралар һәм ел сайын берәр нинди бүләкләр бирәләр балаларга, мәктәптә укучыларына һәм үткән елны ялгышмасам iPhone бүләк иттеләр. Бу балалар өчен бик кызык, шундый соревновательный эффект туа тагын. Шулай ук почтага җибәреп була һәм дүшәмбе көннән башлап җомгага хәтле шулай ук шалтыратып була по городскому номеру. Әйе, бу всевозможные каналы билгеләнгән бу слайдта. Димәк, бәлки сезнең вакытыгыз бар булса, сезнең дусларыгыз бар, кем шул җирне чистартам дип янып йөри һәм нәрсә эшләп була. Шул шимбә эмәсен субботникта русчасы инде оештырсагыз. Беренчедән администрация белән сөйләшеп алыгыз. Бер яктан у рөхсәт алу, икенче яктан алар булыша алалар, чөнки төрле кораллар бирә алалар, перчаткалар, капчыклар, бәлки булышырлар сезгә. Бу район администрациясенә карый, кемдер булыша, кемдер бик закрытый һәм контактка бармый. Икенче нәрсә эшләргә кирәк. Бәлки сез аерып җыям дип, калдыкларны аерым җыям дип әйтсәгез, компанияларны табарга кирәк. Бәлки Киров һәм Мәскәү районнарында сез эшлисез икән, мәсәлән, Экопрогресс компаниясенә мөрәҗәгать итеп була. Башка районнарда Экоприоритет компаниясе. Алар белән алдан сөйләшеп, алар чыгара алалар, мәсәлән, пластик шешәләрне, металлны һәм пыяла шешәләрне аерым капчыкларга җыелган. Пычранган булса да. Аннары социаль челтәрләрдә бәлки белдерү бирергә, шулай ук шул урын янында булган йортлар аша, чөнки без пластик вотчинг үткәргәндә 2019 елда бик күп кеше килде шул белдерү аша почтовый ящикларга тыгып, шулай ук белдерүләрне йортларга элеп. Аннары, мәсәлән, килә көн, сез җыештырасыз, кеше күп килә. Беренчедән, кеше җыелгач, инструкция бирергә кирәк. Без, мәсәлән, менә сез икегез җыясыз пластик шешәләрне, менә сез ике кеше җыясыз пыяла шешәләрне, тагын 3 кеше җыя металл һәм башкалар калган чүпне җыя. Вак булса да, бөтенесен җыярга кирәк. Аннары калдыкларны аерым җыйгач, компаниялар, эшкәртүчеләр һәм икенче чималны кабул итүчеләр чыгара шул эшкәртелә торган калдыкларны, әмма бар тагын эшкәртелми торган калдыклар. Аны чыгара региональный оператор в сфере обращения с отходами, бу УКП ЖКХ Казанда, һәм менә безнең өйдә йортлар янында контейнерлар тора. Шул контейнерларда җыелган калдыкларны УКП ЖКХ чыгара. Һәм эшкәртелми торган калдыкларны шундый субботниклардан ала торган компания УКП ЖКХ. Аларда бик контактка чыкмый торган кешеләр компания, ләкин администрация аша, без бит беренче шаг нишләдек, администрация белән сөйләштек. Администрация аша сөйләшеп була, шул капчыкларны чыгарыр өчен УКП ЖКХ аларның контактлар әйбәтрәк димәк. Һәм мәсәлән сез үткәрдегез, кеше килде, сез чистарттыгыз, ләкин шимбә эмәсе шуның белән бетми, сезгә тикшерергә кирәк. Шул чүп калдырган капчыкларда чүпне чыгарганнармы, юкмы? Үткән елны җәй көне ялгышмасам, бер вакыйга булды. Русско-немецкая Швейцария җирендә активистлар җыйганнар чүпне һәм капчыкларда калдырганнар. Бер атна ятканмы шунда, бер 3 көн ятканмы ул чүп чыгармыйча. Һәм шуның турында язганнар журналистлар һәм
шул шау-шу килгәч кенә шул чүпне чыгарганнар. Шуның өчен тикшерергә кирәк, бәлки сез җыйган калдыклар, капчыкта калган калдыклар, бәлки компаниялар чыгармасалар, анда белмим, этләр йөри, кошлар, алар туздыра бөтен чүпне һәм сез чистарткан урын тагын бер әшәке урынга әверелә. Шуның өчен тикшерергә кирәк. Менә барысын да эшләп алсагыз, сезгә фәрин димәк, шимбә өмәсе әйбәт итеп үткән. Бу беренче тәҗрибә, мин сөйләгән пластик вотчинг үткәрү, ләкин шимбә өмәсе калдыкларны аерым җыеп практика турында һәм тагын бер әйбер турында сөйләсе килгән иде. Бу фонд Безрек как Безрук дигән тикшеренү турында. Бәлки Жорокова Насян дигән блогерны беләсез? Экологика YouTube'та канал бар, ул Норильск турында һәм Камчатка турында YouTube блогта тикшеренү чыгарган. Нишләп Жорокова Насян турында сөйлим? Чөнки ул фонд Безрек как Безрук белән бергә Идел буе Мәскәүдән башлап Хаҗитарханга хәтле шул экспедициядә катнашкан һәм нишләгәннәр алар? Алар зур шәһәрләрдә, Иделдә торган зур шәһәрләрдә су составын караганнар. Безнең бөтен чүп һәм су пычрану ул без күргән чүп кенә түгел бит. Суның составын карарга да кирәк. Һәм алар шул современный приборларны алып экспедицияга чыкканнар һәм беренче шәһәр Идержев, аннары Тверь, Түбән Новгород, Чебоксары, Казан, Самара һәм Волгоград и Хаҗитархан. Нәрсәне тикшергәннәр? Предельно допустимая концентрация ПДК, шул металл буенча күбрәк һәм микропластик. Бу экспедиция, беренче экспедиция кем микропластикны санап алды. Безнең Россия эчендә. Башка илләрдә микропластикны тикшереп барган компаниялар, экспедициялар күп, ә безнең илдә бу беренче тапкыр. Һәм шуның экспедицияның нәтиҗәләре нинди? Самые грязные города России на Волге, иң пычранган шәһәрләр. Беренчесе Волгоград. Әйтергә кирәк, бәлки беренче фикер, Волгоград ул Иделнең астында, чөнки бөтен шәһәрләр Иделне пычратып, Волгоград шәһәренә иң пычрак су килә. Юк, экспедициянең төп кагыйдәсе иде, мәсәлән, Казан янына килгәннәр алар, һәм Казан өстеннән беренче проба алалар, һәм икенче проба Казан астыннан алалар. Һәм карыйлар шул показательләрне. Димәк, Волгоград шәһәрен карасак, ул иң пычрата торган шәһәр булып чыкты. Һәм Казан бу рейтингта 1, 2, 3, 7-нче. Шулай ук санаганнар на долю жителей населения, мәсәлән, күпме кеше яши, бүлеп алганнар шул мәгълүматны. Һәм икенчесен мин әйттем, микропластикны шулай ук санап алганнар, күпме Идел суында микропластик. Һәм Казан безнең икенче урында бара. Беренче урында шулай ук Волгоград. Идел буенда инәшәке шәһәр булып чыкты инде Волгоград безнең. Микропластик буенча Казанда шулай ук бик күп кисәкчеләр табылган иде. Микропластик әйткәндә сез нәрсә турында уйлыйсыз? Микропластик. Нәрсә? Әйе, бак кисәкчеләр. Без уйлыйбыз, бәлки пластик шешәләр, ләки пластик пакетлар ваклана, һәм менә шундый вак әйберләр без күргән әйберләр. Юк. Микропластик ул бик күп очракта, мәсәлән, без крем, шампунь һәм башка косметика, бытовая химия кулланабыз, һәм аның составында микропластик бар. Шулай ук микропластик каян килә ала? Чыганагы каян? Мәсәлән, юл, машиналар йөри юл өстендә һәм көпчәкләре шул асфальт
асфальт белән ышкыла да. Димәк, шул ышку баргач, нәтиҗәсендә микро кисәкчеләр килә һәм алар канализация белән, су белән канализациягә китә һәм аннары через очистительное сооружение микропластик шулай ук суга тагын китә. Һәм микропластик кисәкчеләре, димәк, менә күп очракта шулай барлыкка килә. Һәм бу экспедиция нәтиҗәсен инде фәнни тикшеренүчеләр, алар шул мәгълүмат белән һәр регионга килеп, Министерство экологии, торгово-промышленная палатага барып, шул мәгълүматны җиткергәннәр һәм шулай ук социаль челтәрләр аша кеше белер өчен мәгълүматны биргәннәр. Бу беренче этап, димәк, белү, проблеманы белү һәм хәзерге вакытта сорау куела, очистительное сооружение микропластикны тотмый икән, бәлки аны әйбәтрәк ясарга кирәк. Хәзерге вакытта микропластикны тотыр өчен. Һәм менә микропластик турында бик күп сүз әйтелгән инде, аның зарары бар микән, юк микән? Сезнең фикерегез нинди? Зарарымы микропластик? Һәм зарары булса, нәрсә белән зарар? Зыян. Бу микропластик түгел, бу пластикның кисәкчеләре, микропластик ул безгә күренми торган әйбер күп очракта. Сез күбрәк пластик утралар турында, океанда, бу шулай ук бик зур проблема, ләкин микропластик турында әйткәндә, бу күп очракта без күрми торган әйбер. Хәзерге вакытта бик күп фәнни тикшеренүләр алып бара һәм галимнәр төгәл итеп әйтә алмыйлар, микропластик зыянлымы, юкмы кеше өчен, кемдер әйтә, зыянлы, кемдер әйтә, шул сидек белән чыга кешенең организмыннан. Бәлки ишеткәнегез бар, бик күп хәбәрләрдә язалар, кешенең сидегендә, канында, яңа туган балаларда шулай ук тапканнар микропластик. Димәк, 10 ел эчендә бәлки фәнни тикшеренүләр күбәя барыр һәм без төгәл итеп белә алырбыз. Һәм безнең 5 минут бар. Бармы? Или уже 5 минут бар. Ярар, хәзер битерәм. Һәм суны кулланабыз дип әйттек. Без савыт-саба юабыз, юынабыз. Һәм һәрберегез беләме, каян су безнең кранда? Краннан ага. Каян килгән? Каядыр артезианский, каядыр күп очракта Волжский водозабор. Шул Иделдән алынган су, аны чистарталар, аннары водопровод аша безнең кранга керә, аннары без, мәсәлән, чистартып тешләрне, киткән су канализациягә, очистительное сооружение аша тагын су чыга һәм микропластик шулай ук һәм Идел суына эләгә. Һәм тагын бер сорау, бик күп очракта әйтәләр, суны сакларга кирәк. Мәсәлән, теш чистартканда суны кабызмаска кирәк. Нәрсә өчен? Барыбер бит Идел суына эләгә ул су. Чистартырга кирәк аны һәм без кулланган су пычранган инде. Шуның өчен экопривычки дигән бер направлениесе бар. Шул су саклау бер алтыны әйтеп китәсем килә. Беренче теш чистартканда һәм кул юганда кранны ябып була һәм шулай ук, мәсәлән, сезнең тырбалар, краннар агалар, аларны ремонтларга кирәк. Шулай ук бу экономия ягыннан да әйбәт, чөнки күп су кулланмаганда сез әзрәк түлисез квитанция буенча һәм шулай ук ванна урынына душ керергә бик әйбәт диләр. Аэратор куеп була кранга. Нәрсә соң ул аэратор? Бу установка кранда һәм су әзрәк чыга.
аэратор белән. Шулай ук кер һәм савыт-саба юу машинаны тутырып җибәреп була һәм кеше сәламәтлеге һәм сулыклар өчен куркынычсыз булган экологик химиясын сайларга кирәк. Димәк, микропластик тә әзәер һәм зыяны әзрәк булыр. Ярар, нәтиҗә нәрсә турында тагын сөйләмәкче идем. Безнең Казанда төрле төркемнәр бар. Алар су буйларын саклау буенча эш алып баралар. Мәсәлән, Гаврилова янында Казан су буйларын саклаучы төркеме, шулай ук Идел буе янында, Займище янында бер төркем бар һәм шулай ук русско-немецкая Швейцария шул Казан су буйларында урнашкан урын, аның да үз активистлары бар һәм алар шул урыннарның мөһимлеген, әһәмиятлеге турында сүз алып баралар, информацион кампаниялар алып баралар, флешмоблар һәм хәзерге вакытта, мәсәлән, билгеле Гаврилова урамы янында ЮИТ иләр йортлар тизими димәк, һәм шулай русско-немецкая Швейцария хәзерге вакытта проект аны тимиләр дип, һәм тагын берничә проблем бар бит, мин өлгермәдем әле әйтергә, соңра башлагач. Рамис сөйләгән иде, су кими дип, сулыклар кими дип, шулай ук бит шәһәрдә яшәгәндә күп очракта Россиядә кымлык белән суны бетерәләр һәм шулай бетонлаштырып төзәкләндерәләр. Бу прошлый век димәк, да, аны эшләмәскә кирәк. Хәзерге вакытта шундый актуаль форма бу табигатьне саклап, органичный природную среду саклау димәк. Бәлки шуның белән бетерәбез. Сезнең сорауларыгыз булса, мин җавап бирергә тырышырмын. Сораулар бармы? Юк, сораулар юк. Ярар, рәхмәт. Ну, я, к сожалению, буду говорить на русском языке. Ладно, мне так красиво не сказать. Это бич, может быть, мой в данном случае. Хотелось бы по-другому, но не получается. Итак, я представляю срез исследователей, которые занимаются изучением водных объектов, и возглавляю кафедру природообустройства и водопользования. Десятки лет возглавляю лабораторию оптимизации водных экосистем, которая занималась изучением водных объектов
нашего региона, Поволжья, города Казани, ну и даже нескольких стран. Так у нас получилось, что мы работали в очень разных местах. И вот для города Казани у нас есть, в принципе, полные сведения для очень большого количества водных объектов. И даже предполагаю, что, в общем-то, для всех водных объектов города Казани у нас есть в той или иной степени эти сведения. В 2007 году мы делали инвентаризацию водных объектов города Казани. И по результатам инвентаризации получилось, что в Казани 246 водных объектов. Самыми водными районами города являются у нас Кировский район, Приволжский район, в определенной степени Новосавиновский район, но в Новосавиновском было очень много искусственных водных объектов. Так, наверное, я не туда направляю. Правильно, что ли? Мне хочется сказать, что даже начать, наверное, с правильного подхода вообще к водным объектам. Вот прежде чем даже говорить про водные объекты города Казани, мне хочется сказать, как к ним правильно относиться. В мире существуют различные концепции бережного отношения к охране природы. К примеру, концепция живой реки, да, это сохранение, скажем так, берегов рек, не застроенных даже в условиях городов, чтобы реки могли извиваться, меандрировать, разливаться в пойме, чтобы они обладали придаточными водоемами. И вот эта концепция живой реки, она как бы заставляет нас отказываться от застройки водных объектов по краям. Вот традиционный гидрологический подход, к примеру, к водным объектам, он предусматривает берегоукрепление, берегообустройство такое жесткое. Да, вы видите, что это бетонные берега, что это канализование. И это достаточно традиционный путь, что на удивление просто очень в течение 2 веков практически последних вот так благоустраивались водные объекты в условиях городов. Но этот подход ведет к тому, что реки исчезают и уничтожаются. Озера точно так же. То есть я вот здесь на примере рек говорю, а озера точно так же уничтожаются, если вот так благоустраивать их берега, делать их бетонными, застраивать до уреза, то есть эти водные объекты превращаются в искусственные. И вот, к примеру, экосистемный подход, который вот вы видите, да, что вверху река с меандрами, вот с этими извилинами, да, с островами, с мелководьями, с придаточными водоемами, где сохраняются разнообразие фауны и флоры. И именно такая река защищает, например, территорию от наводнения, от подтопления, от катастроф природных она защищает, потому что имеет возможность разлиться в пойме. Вот сейчас наводнения кругом идут в Казани. Уже во многих местах паника идет, что тут подтопило, там подтопило, и будет подтоплять, весна идет такая очень ранняя. И вот река с поймой в условиях города, к примеру, у нас тоже много малых речек, она защищает территорию, предотвращает многие проблемы. И вот здесь видно, что она становится основой экологического каркаса. Вот внизу у нас Колорадо, река, это в столице Техаса, Остине. Это зеленая река с зелеными берегами, это сплошные парковые зоны, и они являются стержнем экологического каркаса города. Таких примеров немало. Вот в верхней части река Висла, река Исетия в Екатеринбурге. Или вот на примере других рек, других стран мы видим, что в принципе, когда река с зелеными берегами, такая с разливающейся поймой, это правильный подход. Но в городе земля очень дорогая. И большое желание возникает, конечно, застроить до уреза. Участки очень дорогие. А есть страны, которые уже начинают отказываться от этих каменных джунглей, от каменных арыков этих, и свои каналы начинают возвращать. Вот посмотрите, это река Колланг, Сингапур, да, возвращают реку в исходное состояние. То есть это уже реставрация, это экологическая реабилитация, реставрация, вот такие интересные примеры. Ну, вот такой пример, конечно, он очень печальный. Да? Вы видите, вы узнаете, к сожалению, это печальный пример. Это создание искусственных земельных участков на водных объектах. Пресные воды – величайшая ценность. И создавать ИЗУ за счет создавать вот эти искусственные земельные участки, гидронамывы для целей строительства, это, конечно, не то, что не есть хорошо, да? Это вообще-то преступление перед человечеством на будущее. Поэтому надо понимать, что это неправильный подход. Это неправильный подход. И вот теперь переходим к водным объектам Казани. Вот немножко от теории, как должна быть река в городе, какие должны быть водные объекты в городе. Переходим к ситуации, какие у нас водные объекты имеются, и что можно в этих условиях сохранить, что можно, скажем так, оптимизировать даже где-то, использовать для целей туризма.
Как я уже говорила, у нас несколько водных, таких насыщенных водных районов. Это Кировский, Новосавиновский, Приволжские районы, частично советские. Вот в этих районах у нас больше 50 водных объектов. И есть районы, в которых вообще очень мало водных объектов. Например, в Московском районе 6 всего, в Ахитовском 5. Знаете, просто нет, и все. Исчезли, потому что исторически город Казань развивался тоже своеобразно, от центра как бы к периферии, радиально. Хотела привести несколько исторических карт, какие раньше у нас были водные объекты. Но, может быть, сегодня кто-то слышал на экскурсии о том, что у нас были объекты, исчезнувшие водоемы Черноозерской системы. Какие были раньше озера Капан? В общем, на любой вопрос могу ответить. Есть несколько книг и монографий, изданных нами, в общем-то, по истории городов, по истории города Казани и истории водных объектов в городе Казани, если правильнее. Ну и давайте вот сюда вернемся. Вот тут замечательная такая картинка. Ой, что-то я не туда нажала. Не как-то верну. Так, сюда. А лазер нет здесь, да? Лазерной указки. Лазерную указку куда надо нажимать? Извините. Вот, к примеру, Новосавиновский район вот здесь. Немножко вот уже предшествующий докладчик говорил о том, что здесь вот замечательные водно-болотные угодья есть, которые защищают жителей. Он граничит с чем? Он граничит с авиастроительным районом. А вот эту территорию очень мало кто знает. И вообще мало кто знает. Понимаете, там завод, 7-й завод был и есть, в общем-то. И вот эти территории не относились к заводским территориям. А вообще-то это огромное количество водных объектов. Посмотрите, какой красоты. Вот это меандры реки Казанки. Вы знаете, когда на них стоишь, там как будто места силы. То есть там биоэнергетически вообще сразу подпитываешься. То есть стоишь и вот ощущаешь величие вообще реки Казанки. Вот на таких изгибах. А вот Казанка в районе Голубого озера. Посмотрите, какая красивая. А это многочисленные озера. Их там более 100. То есть там более 100 торфоразработок, древних стариц, пойменных стариц. И они все с разной минерализацией. Они маленькие, большие, с разной минерализацией. Это очень красивые места, очень необычные. И вот эта территория, получается, это территория 100 озер. Но здесь еще мы называем это место долиной Древней Казанки. Здесь мало того, что Казанка, здесь место впадения 4 ее притоках. Нокса, Киндерка, Солонка и Сухой реки. Вот на этом участке впадает 4 притока реки. И у них еще есть многочисленные старые русла, многочисленные старицы, многочисленные места поворотов рек, вот, которые образуют старичные водоемы. Изумительная территория. По генплану она попадала под застройку. Было очень много баталий по поводу этой территории. И удалось, с главным архитектором удалось договориться. Она, в общем-то, была потрясена красотой этой территории, и сразу несколько проектных фирм подключилось. Было несколько предложений, как можно сделать. То есть большую часть этой территории удалось освободить от планируемой застройки по генплану. Я с удовольствием вам об этом говорю. Да? То есть там все равно, конечно, еще будут строиться дороги. И часть территории еще пока в частной собственности находится. Но вот эта изумительная территория, мы ее назвали «Долина древней реки», да, «Долина древней Казанки». А можно сказать, что это «Долина 100 озер». Это тоже будет правильно. Тоже будет правильно. В прошлом году, когда у нас студентка-магистрант защищала диссертацию, она защищала по инвентаризации этих озер, 22 газеты опубликовали сведения об этой территории. Представляете, 22 газеты перепечатали эту информацию. В общем, такая необычная территория. Но вот она необычна во всех отношениях. Здесь у нас и современные русла Казанки, и древние русла Казанки с торфяными озерами, рукава реки Киндерки, озеро Борисоглебское тут великолепное, озеро Карьер по правому берегу реки Казанки. Вот так, плохо видно, вот здесь где-то здесь оно, а вот озеро Карьер, искусственное. Древние русла, река Сухая с многочисленными старицами, Солонка, водно-болотные угодья, пойменные леса и суходольные луга. Туда идешь, а там прям куропатки из-под ног, норы лис. Идешь, норы лис практически, вот смотришь, тут леса, тут леса. Вот удивительные вообще места. И даже мы там нашли такое капище, современное капище, в общем-то, по сути, такое сакральное место уже. Вот. Лучший путь, конечно, это создание ООПТ с возможностями рекреации и экотуризма. И примыкает эта территория к существующей особо охраняемой природной территории Голубые озера.
Вот такая интереснейшая территория, и я думаю, что для многих она впервые, в общем-то, прозвучала. Пойма реки Казанки вдоль улицы Гаврилова – это еще одна очень интересная территория. Это вот здесь у нас кусочек территории, который долгое время был под угрозой, и только буквально вот в августе прошлого года мы услышали слова мэра о том, что эта территория сохраняется в качестве вот парковой территории. Это была большая победа жителей. Когда-то здесь была крупнейшая, вот здесь у нас, где строился стадион и строился дворец водных видов спорта, здесь у нас была крупнейшая в Европе популяция ужовника обыкновенного, древнего, маленького, реликтового папоротника. Вот. Он вообще самой высшей категории охраны, но он попал в зону застройки. И фактически его здесь не стало, но он остался еще в некотором количестве, вот этот реликтовый папоротник остался на территории вот как раз вдоль рощи Гаврилова. И, собственно говоря, это последнее его убежище. Собственно, последнее его убежище в республике, больше его просто нету. Эскизный проект вот сделан по организации проектно-ландшафтного парка в пойме реки Казанка под названием Савиново. И продолжаются, в общем-то, исследования этой территории. Это интересный объект. Другой не менее интересный, это даже более интересный, я бы сказала, да, это знаменитые островки Казанки в районе поселка Торфяной. Вот здесь поселок Торфяной на противоположном берегу. Ну, вот мы предлагаем уже, скажем, 15 лет подряд мы предлагаем его сделать особо охраняемой природной территорией. В каждый генплан он входит, как ОПТ, в каждый генплан. Но как-то до конца еще не утвержден. И вот эта территория, посмотрите, что это такое, да? Ведь это то же самое, что в авиастроительном районе. Десятки озер, да, десятки русловых участков. А кругом, что там у нас сейчас? Вокруг вот здесь сады, да, и вот это только территория водно-болотных угодий, она вот здесь уцелела. Посмотрите, как это красиво. Это же город. Это город с замечательной сохранившейся поймой, кусочек поймы с ценнейшими видами растений и животных. Так, ну вот еще одна маленькая территория тоже на Казанке, крохотная территория на Казанке, так называемые Крачковые озера. Это вот здесь, около дворца Миллениум. Последний кусочек поймы здесь. Здесь пойма чрезвычайно сильно трансформирована, строительство спортивных объектов, но здесь сохранилось 4 небольших озера, мы их называем Крачковые озера, где гнездится крачка речная, где большое разнообразие лусух, водоплавающих птиц. Вот такая небольшая территория. Посмотрите, как интересно, да? То есть вот узнаете объекты спортивные. И что удивительно, здесь огромное разнообразие пчел, шмелей, огромное разнообразие бабочек. Почему они здесь, мы даже понять еще не можем. Почему они здесь? Вот какая-то, видимо, смена ландшафтов идет, такая микросмена. И вот такое огромное разнообразие здесь ценных видов насекомых. Посмотрите, вот это золотоглазка перламутра, водолюб большой, колонии ос, бембикс носатый и так далее, и так далее. Ну, все это мы называем вэтландами побережья. И вот еще одна ценная территория – это район русско-немецкой Швейцарии. Тоже об этом сегодня говорилось, русско-немецкая Швейцария. Водно-болотные угодья там. Да? Вы все видите, что у нас Казанка одевается бетонными набережными, а вот здесь набережные не только противопоказаны, они приведут просто к уничтожению ценности этой территории. Здесь максимум, что может быть, это только деревянные набережные. Поэтому вот надо тоже подходить бережно, понимать, какие угрозы водным объектам существуют. Так, по-моему, у меня все, что ли? Ага. Так. Да, все. Ну, в данном случае я взяла небольшую презентацию. Я с удовольствием отвечу на вопросы, если они есть. Еще раз повторюсь, что в Казани по результатам инвентаризации 246 водных объектов. 246. Из них 180 озер. Есть несколько рек, это река Казанка, 4 притока, несколько ручьев, несколько ключей. И остальное – это у нас водно-болотные угодья первые, и есть еще искусственные водоемы. Есть еще дрены инженерной защиты города Казани, потому что Казань попадает в зону затопления, и для защиты от наводнений со стороны Кубышского водохранилища существуют дрены инженерной защиты, которые тоже фактически функционируют как самостоятельные экосистемы. Вот то, что есть.
К сожалению, класс качества воды большинства водных объектов у нас либо 3, либо 4, либо даже 5. То есть это загрязнение. К сожалению, для многих водных объектов требуется благоустройство, требуется экореабилитация, требуется восстановление. И мы работаем, значит, наша кафедра, лаборатория работает по многим проектам благоустройства, экореабилитации. Примеры наших водных объектов – озеро Марина, если кто-то знает, в Новосавиновском районе. Если видели такой небольшой экологический парк, то есть на бросовой территории удалось создать, в общем-то, ну, хотя бы кусочек природы, еще, конечно, не до конца заросший, тем не менее. Озеро Харовое в определенной степени, там мы, в общем-то, достаточно долго боролись за это озеро, а потом в какой-то степени боролись с интересами жителей, которые готовы были все берега озера превратить, так сказать, в свои объекты, да, то есть рекреационные объекты. Это озера Лебяжьи, которые сейчас реконструированы. Это озеро Кабан, с которым работаем многие годы. Ну и так далее. Да? То есть довольно много водных объектов. Озеро Чешмеле, которое было восстановлено в Советском районе после уничтожения. Это вот примеры таких заметных, известных территорий, на которых мы работали, для которых делали проекты благоустройства, экореабилитации, восстановления. Вот вопросы, да? Давайте. Угу. Река Комаровка? Так, она, ну, на ручей, конечно, да, это ручей, конечно, Комаровка. Так, а я, наверное, путаю с Вертелевкой, хотела сказать, Вертелевка. Это историческая была речка, ее же нет сейчас, да. Надо поискать. Где-то у меня было это, в этих местах было. Дело в том, что около тандема был пруд известный, и река Комаровка историческая, которую жители брали там в деревянные русла даже. В общем-то, она проходила в районе улицы Декабристов, эта речка. Но где точно сказать, затрудняюсь. Да? И, собственно, вот этот пруд в тандеме, он был как бы на подворье монастыря, поэтому вот места примерно так эти были. Но это давно было. Да, Шулайшел. Угу. Тандем прям сидит на этом. Тандем сидит на речке Комаровки, сидит на пруде, который был. На пруду, который был. Ага. Еще? Здрасте. Угу. Здравствуйте, Нафиса Мансуровна. У меня такой вопрос. Вопрос по поводу качества очистки поверхностного стока города. Ну, то есть это вот ливневая наша канализация, насколько она отрабатывает и что все-таки она пропускает в наши водные объекты? Ливневая канализация или поверхностный сток, который мы называем, это, в общем-то, своеобразные сточные воды. Первые порции, которые идут во время дождя, они смывают первые 20 минут, они смывают максимальное количество загрязняющих веществ, и они, по сути, приравниваются к неочищенным сточным водам, производственным, промышленным. У нас более 20 выпусков ливневой канализации непосредственно в водные объекты. В местах, где они попадают, эта ливневка, там, по сути, образуются мертвые зоны. Почти вот мертвые, иногда даже сероводородные зоны. Изучали мы эту территорию, в общем-то, в 90-х, 2000-х годах изучали эти территории. Есть у нас первый выпуск ливневой канализации, первое очистное сооружение, вернее, на выпуске, это в районе озера Нижний Кабан. Есть неплохие, в общем-то, очистные сооружения на одном из выпусков. Удовольствие это дорогое. В разные программы города Казани входило там строительство до 20 объектов, 21 локальное очистное сооружение хотели построить, но пока вот было только одно. Пока только одно построено. Он хороший, эффективный, достаточно мощный, принимает в себя немало, в общем-то, сточных вод, но это только одно из 20, которое нужно. Попадают в водоем, да. Через решетки попадают в водоем, а иногда и напрямую. Вот на Булаке вы можете увидеть, что напрямую попадает. Когда Булак затопил несколько лет назад, ну, если точнее в 2016 году его затопило, было наводнение, у нас прям водопады шли с Булака, тогда, в общем-то, ну, были вынуждены прорубить эти решетки напрямую. И вот сейчас у нас дождь идет напрямую в Булак, поэтому Булак, конечно, всегда загрязненный. Вот, ну, не так просто все это, да. Рада видеть, ага. Вот если изучить Красную книгу, там видно, что многие
редкие растения и животные, они вот именно около Казани, там Конечно. русской Швейцарии Да. или там по имени реки Казанка. Это вот территория Казани больше изучена, поэтому так, или это вот какое-то особенное Это, конечно, место? нет, это, конечно, имеет место. То есть, где больше работают, где больше ученых, где больше исследуют, там всегда больше находок. Это однозначно, потому что, например, поехать куда-то за 100 километров ты можешь 1-2 раза, а в Казани хоть 10 раз выходи. Конечно, это в первую очередь связано с тем, что много исследований проводится, но однозначно, что водно-болотные угодья, околоводное пространство, все то, что ближе к воде, в силу разнообразия ландшафта, в силу большей благоприятности, активно привлекает вообще биологическое, ну, активно привлекает виды растений и животных, в том числе краснокнижных видов. Поэтому большинство видов краснокнижников у нас обитает около водных объектов. Да, практически вот, в Казани очень много их, не потому, что их действительно много, а в первую очередь, конечно, потому, что здесь много исследований, и потому, что в Казани достаточно высокое разнообразие ландшафтов. Ведь, понимаете, биоразнообразие тогда высокое, когда много ландшафтов. Если у нас есть озера, реки, водно-болотные угодья, искусственные дрены, холмы, овраги там, и так далее, да, то есть это уже разнообразие ландшафтов. Есть высоты, есть низины, да, и всему этому сопутствуют разные виды. Поэтому Казань, к счастью, она в ландшафтном отношении относительно разнообразна. Поэтому и видов больше. Еще? Да, у меня вопрос. Вот вы говорите об исследованиях, а можно где с ними знакомиться? Они есть в открытом доступе? Да, у нас есть книга «Водные объекты города Казани», у нас есть книга «Экология города Казани», где очень много информации. То есть в этих двух книгах очень много информации по Казани вообще, экологическим проблемам, и по водным объектам в частности. Да. То есть, да, пожалуйста, мы даже можем поделиться, если кто придет на кафедру, можем поделиться книгой. Ага. Да, пожалуйста. Ага. Можно спросить вот два вопроса. В этом году что-то там на Булаке утки без воды сидят. Это с чем связано? Ну, придет вода, еще будет вода. Но ее просто совсем спустили, потому что в этом году обычно там под мостами всегда вода была, там такие или... Утки у нас такие, тут приспособились хорошо, да, то есть у нас в Казани считалось недавно 1000 уток, сейчас уже, наверное, больше, я думаю, то есть популяция вот эта зимняя, она остается. Зимники наши кряковые обыкновенные, и они не уходят, да, они даже в лютые морозы прилетают сюда, там потом перелетают на Кабан, то есть достаточно много. А на Булаке, конечно, уровень воды, он зарегулирован с Кабаном, но, скажем так, искусственно зарегулирован, поэтому не обязательно совпадет, то есть его могут открыть, могут закрыть эти задвижки под театром. Но в этом году что-то там ненормальная ситуация какая-то, да? Нет, зимой. Я бы сказала, что и раньше такое бывало, да, что вот такой низкий уровень и раньше был. Дело в том, что на Булаке нельзя повышать уровень воды сильно. И вообще это историческая древняя речка, да, соединявшая озера с Казанкой. Булак неоднократно чистили, он огромную роль сыграл в истории города Казани. Но когда его пытаются сейчас повышать уровень воды, то начинают топить подвалы. Поэтому в Булаке вообще вода на уровне 1 метра. Сейчас, в результате застройки, поскольку кругом насыпные территории, засыпанные территории, если повышать уровень воды, так пытались сделать лет 15 назад, тогда начинать топить подвалы. Поэтому уровень воды там всегда был и будет низкий. Но качество воды, конечно, оставляет желать. Не то, что лучшего, она просто грязная, эта вода. Два вопроса по поводу подземных вод. Состояние подземных вод в Казани можете как-то оценить в связи с тем, что лекарств много? И вот вы про пчел говорили, у нас тут дикий мед есть все-таки, нет, где... Нет, давайте я про пчел касаться не буду, ладно? Это тема для других, для зоологов, для специалистов. Значит, что касается подземных вод Казани, то у нас есть районы с высоким уровнем залегания грунтовых вод. К примеру, район метро Козья Слобода – это высокий уровень. Это район метро Кольцо, как оно у нас, не Кольцо называется? Площадь Тукай, да. Вот это тоже высокий уровень залегания грунтовых вод. И эти 2 метро у нас постоянно плачут. То есть их приходится откачивать воду, они такие мокрые у нас метро. С них происходит откачка грунтовых вод. С Кольца происходит откачка в озеро Нижний Кабан, а с Козьей Слободы откачка в дрену около молодежного центра. То есть там откачивают воду постоянно.
И вот ряд озер выполняет дренирующие функции. Например, озеро Харовое выполняет роль дрены. И озеро Кабан тоже выполняет роль дрены для откачки подземных вод. С этих, вот из Кабана вода даже откачивается, потому что действует водохранилище, под действием водохранилища выдавливаются подземные воды. Вот это первый момент. Что касается качества воды, конечно, там, где уровень воды высокий, то происходит загрязнение грунтовых вод, особенно верховодок, загрязнение грунтовых вод, поэтому для городов это характерно. В населенных пунктах, вот это особенно тоже надо многим помнить, у нас же вот когда создаются поселки, да, мало кто проверяет, а как люди обустраивают свою канализацию. И в целях экономии многие вот эти канализационные ямы делают без дна, например, делают с песком, для того, чтобы часть воды уходила в грунт. И получается, здесь же берут воду артезианскую, и сюда же уходит фекалия. Если это удается проверить, то вот даже проверяют там с помощью щупа, дно твердое или не твердое, но вот во многих очень поселках вот происходит такое, что идет загрязнение грунтовых вод из-за неправильно оборудованных канализационных стоков. На дачных участках это тоже часто бывает. Соответственно, жители потом жалуются, что вот 10 лет назад были воды чистые, а сейчас, значит, с той же самой глубины вода идет грязной, надо рыть новую артезианскую скважину. Да, то есть делают. Вот эта проблема есть, она есть и в Казани, она есть и в пригороде. Эта проблема очень малоизученная, то есть, по сути, только-только начинаем к ней подбираться к этой проблеме, да, она очень малоизученная. Угу. Еще? Да. Еще один. Сұрау тоже бермекші едім. Нокса и Киндерка, вот, по Нокса и Киндерка по генплану, каково их будущее, подскажете? Да. Так по генплану я уже столько всего вам рассказала по генплану, да, то есть, по сути, я и построила как-то немножко доклад с угрозами, скажем так, генплана для водных объектов. По генплану для водных объектов, конечно, отводится роль зеленых коридоров, да, то есть это как бы они должны выполнять роль зеленых коридоров в каркасе города по генплану. Но во многих случаях идет угроза застройки. К примеру, вот река Киндерка, прекрасная река, она идет, получается, с Пестричинского района, подпитывается водами Белянкинско-Окинских ключей, то есть это водами первого Казанского водозабора. То есть там исторический Казанский водозабор за районом поселка Оки. И там же располагается Белянкинский лес, ниже которого располагается подземное водохранилище. То есть это то, с чего идет первый Казанский водозабор, которому больше там 150 лет у нас. В 1866 году знаменитый химик Арбузов исследовал воды Казани и пришел к выводу, что лучшая вода в Казани – это вот Белянкинско-Окинские ключи и вода со дна озера Средний Кабан. Ну, это был конец XIX века. И вот тогда был образован первый Казанский водозабор. Река Киндерка питается водами этого подземного водохранилища. Из Белянкинского леса вытекает немало ручьев. А по генплану там застройка. Защищать территорию, по сути, некому защищать территорию. Там практически нет жителей. И вот сейчас уже, если смотреть публичную кадастровую карту, то видишь, что многие территории уже под застройку отводятся. И прямо на реку Киндерку, рядом с ней, например, планируются одинцовские усадьбы. Вот сейчас СМИ тоже поднимают эту проблему о том, каким образом речка оказывается текучей там в поселке, который там новый планируется. Да? Киндерка речка капризная, она то высыхает, то поднимается на 4 метра. То есть когда идет вот в этом году, там уже идет затопление в этом году. Вот, поэтому надо быть очень внимательными. Генплан города, в конце концов, это не догма. Понимаете как? Огромное количество генпланов города Казани существовало. Ну, я может быть, так вольно выражаюсь, да? Вы знаете, в Казани было 8 генпланов, насколько вот я смогла историю генпланов поднять. Было 8 генпланов, начиная там с 18 века. И последние генпланы это у нас были в 2004 году, в 2007 году. После этого вот сейчас новый современный генплан 2019 года. До этого генплан 1984 года, 1968 года. Это вот последние 4 генплана. А еще до этого был генплан «Большая Волга», связанный со строительством Куйбышевского водохранилища. Так вот, большинство генпланов корректируется, большинство генпланов исправляется при необходимости, не всегда выполняется. Да? И все зависит, на самом деле, от нас с вами. То есть если жители видят проблему, если они эту проблему поднимают, если они грамотно работают с муниципальными органами, то порой удается, вот как жители Гаврилова, да, по улице Гаврилова, удалось же все-таки достучаться, что эта рекреационная зона величайшую ценность имеет.
Вот, поэтому надо быть, скажем так, жить по совести, надо любить и беречь свой город, любить и беречь свою природу. И вот делать это грамотно, спокойно, грамотно, обстоятельно. Вот, потому что крик и эмоции порой не приводят к нужному результату, а грамотное обоснование приносит иногда больше результатов. Угу. Угу. Я что, лидер по вопросам сегодня, да? Новые Аракчино вы упомянули по обратную сторону от моста. Там идет такое достаточно заметное обмеление. Это связано с тем, что действительно был более сухой период, или все-таки это тоже последствия вот этого? Ну, я думаю, что это последствия гидрономывов. То есть я думаю. Но всегда вопрос надо изучать. Чтобы что-то говорить, всегда надо изучать, понимаете? Поэтому думаю, что последствия гидрономывов, создание искусственных земельных участков на водных объектах, особенно на пресноводных, да, оно, в общем-то, в любом случае приведет к заилению, скажем так, к ухудшению качества воды, оно приведет к автрофированию, к цветению воды. Надо это понимать очень хорошо. Тоже вы упомянули класс качества воды. Речную рыбу можно употреблять? Только голову не ешьте. Голову и потроха не ешьте, ладно? Употребляйте на здоровье. Голова, слизь, гонады, внутренности накапливают тяжелые металлы. Поэтому, когда речную рыбу нашу вылавливаете, многие любят ее с головкой сварить. Вот голову, пожалуйста, уберите. Да, голову и внутренности не используйте. Там накопление тяжелых металлов идет в десятки раз. Поэтому надо быть осторожными. А так, конечно, почему? Подходит речная рыба. Угу. Еще? Все? Все? Последний вопрос хотел задать по поводу лесистости. Вот в центре Казани, ну и вообще в такой исторической зоне катастрофически не хватает деревьев. Вот эта вот взаимосвязь качества воды, водных объектов очень количество деревьев. И можно ли как-то вот эту проблему, ну как-то поднимать, потому что и проблема с парком на Гавриловой, и многие другие объекты, она напрямую упирается в то, что мы теряем не только растительность, но и качество воды очень сильно. Ну, проблема лесных ресурсов, озеленения лесопарков, сохранения зелени в городе, она сама по себе как бы очень важна, да, то есть о ней тоже можно говорить, как и о воде, бесконечно. Вот. И однозначно совершенно, что наличие зелени способствует сохранению воды, и сохранение воды способствует в свою очередь сохранению зелени. Поэтому для территории, скажем так, города, конечно, необходимо озеленение и увеличение. У нас есть районы с низкой степенью озеленения, есть районы более-менее достаточно. Кировский район с лесопарком Лебяжий, естественно, это самый залесенный район. Но где мы с вами сейчас, да, а где лесопарк Лебяжий? То есть понимаем, да, с вами, что разница очень большая, и эти легкие города, они достаточно далеко от города. Поэтому воздух в город заходит еще с территории открытых пространств. Он заходит еще с водохранилища воздух, я имею в виду чистый воздух, он заходит с реки Казанки, да, поэтому открытые пространства, вот водные пространства, они тоже очень важны и нужны. И однозначно, что сохранение лесов способствует не только сохранению озер и рек, оно способствует восстановлению их. В Нижнем Новгороде были замечательные исследования по лесным территориям, когда, например, лес вырубили, речки сократились по длине. Лес стали восстанавливать, прошло 20 лет, речки возобновились по длине. Представляете, это конкретное исследование нижегородских коллег, которые вот озвучивались недавно на конференции «Волга». Да, поэтому это... Ну, фамилию я не вспомню, я просто говорю, что это нижегородские коллеги. У них есть конференция, сейчас, извините, у них Аристов, или вот как-то так. У них есть конференция «Волга», ежегодная, она публикуется, в общем-то, в интернете, то есть можно найти эти материалы. То есть вот там были такие исследования, они озвучивались многократно. Все? Да. Бигзур Рахмат, Таун Саравлар. Поскольку у вас там на Заднем берегу квартал, да, как бы у нас есть такие территории, которые потеряны уже безвозвратно, их никакими усилиями людей уже не спасти. Да, конечно, вот территория, где футбольный стадион, где дворец водных видов спорта, это территории же застроенные. Вокруг них, правда, водные болотные угодья снова пытаются, скажем так, возродиться, восстановиться, да, но сами-то территории безвозвратно, они уже ушли, эти территории. Вот. То есть территории застроенные, они безвозвратно уходят, территории застроенные. Надо вот это видеть.
Конечно, я могу только однозначно сказать, что нам надо беречь природу нашего города, потому что она составляет экологический природный каркас города Казани. Его недостаточно, к сожалению. Степень озеленения у нас в целом в городе низкая еще, и нам работать и работать над тем, чтобы добиться нормативов даже по озеленению. У нас были программы, вы знаете, «Зеленый рекорд» города Казани в 2013-2014 году. 100 тысяч деревьев было высажено. Программа года водоохранных зон по соблюдению режима водного законодательства. Программа года экологии открытых общественных пространств. Многое сделано, немало сделано за эти годы, да? И во многом это благодаря активности гражданского сообщества, во многом это благодаря активности людей, которые за это переживают. То есть мы, как бы жители города являются движущей силой в этих вопросах во многих, когда они, скажем так, переживают за Ноксинский лес, там, за Куземетьевский лес, за Петровский лес и так далее, да, тогда что-то получается. За рощу Гаврилова, там, за Займища, о которых сегодня говорили, да, что там прекрасная организация «Народ и Волга против», в общем-то, очень долго добивались справедливости. Вот, тогда что-то получается, да. Вот. Но я еще раз говорю, надо быть, скажем так, в сотрудничестве, да, надо быть, скажем, не просто критически настроенным, надо искать выходы из ситуации. Надо всегда искать выходы из ситуации. Вот чего я вам желаю. Хорошо. Бигзор рахмат. Бигзор рахмат сізге бүләк. Һәм безнең бер игълан бар. Безнең булачак җитешек тарих бүлеге, тарих этабы безнең Арфия апа Галямова
Булдымы? Без дәвам итәбез. Безнең ниһаять минем яраткан тарих темасы. Минем инде яраткан галимем. Да. Шуңа җитешмәй исторга була иде. Лилия Габдрафикова, ул тарих фәннәре докторы һәм ул менә үзе тәкъдим иткән, без бергә уйлап тордык, белмим кем. Мин тәкъдим иткән, уйлап чыгарган су һәм инглыпка кадәр яшәеш, ягъни вода и революционная повседневность дигән темага лекцияны укыячак. Ул безнең офлайнда, онлайнда бара. Әгәр дә менә онлайн караучыларда сораулар булса, була, шуңа ук монда катнашучыларга да сорау бирә аласыз. Сүз сезгә. Исәнмесез, мин Маржани тарих институтын эшләгән галим булам инде. Бу тарих институтында бәлки ишеткәнегез бардыр инде. Татар тарихы белән шөгыльләнгән иң билгеле үзәк буларак инде һәм без менә шушы яшәеш, ягъни история повседневности дигән юнәлешне дә соңгы елларда эшли башладык инде. Соңгы 10 ел дисәк тә була инде. Һәм менә бу оештыручылар белән су мәсьәләсенә дә килеп чыктык. Инкыйлаб дигәндә әлбәттә без 17-нче елны 1917 елны инде истә тотабыз. Русиядагы революция, инкыйлаб. Әлбәттә бу бер яктан бик ясалма дата, чөнки уйлап карасаң, гади кеше тормышында һәм су белән бәйләнешле нәрсәләрдә әллә ни үзгәрешләр булмаган. Менә шу 17-нче елдан соң ничек алар яшәгәннәр, бигрәк тә авыл кешеләре инде. Шулай ук Шишмәдән барып су алганнар, шулай ук су буена барып мунчагамы да бакчасынамы су ташыганнар, ягъни үзгәрешләр булмаган. Әгәр менә шәһәр тормышын алсак инде, әлбәттә 17-нче елдагы үзгәрешләр шактый була һәм бигрәк тә соңрак башланган үзгәрешләр юкка гына бит инде. Без теге Владимир Ильич Ленин ул чорда 20-нче елларда 20-нче гасырның субботниклар уйлап чыгармый бит инде. Менә шушы сулар пычрану белән дә санитар-эпидемиологик вазгыятьтә ул вакытта бик кыен булу белән дә аңлатыла. Һәм гомумән Казан шәһәрен алсак, монда инде Беренче Бөтендөнья сугышы елларында 215 меңдән ашу кеше яши. Бу әлбәттә бик шактый. Әгәр 19-нчы гасыр халатын алсак инде кеше саны чынлап та күп. Башка Идел буендагы башка шәһәрләр белән чагыштырганда әлбәттә Казан бик күп кеше яшәгән шәһри үзәк булып тора. Һәм бу менә шушы кеше халык саны арту әлбәттә су мәсьәләсе дә кискенләшүне китерә инде. Бу сәнәгать ягы үсеше белән дә бәйле һәм башка сораулар. Шулай итеп 19-нчы гасырда су белән бәйле сораулар бик кискен тора. Әгәр бераз татар тарихы, гореф-гадәтләре, теле турында инде фикер йөртсәк, монда инде без күрәбез, су ул гомумән татар кешесе өчен бик мөһим төшенчә. Су сүзе татар телендә дә, гореф-гадәтләрдә дә төрле чагылыш тапкан. Мәсәлән, бер генә мисал, су һәм сулыш. Гомумән су сүзе татар мәдәнияте өчен бик мөһим төшенчә. Без моны менә татар телендә дә күрәбез. Су сүзе, мәсәлән, сулыш сүзе белән бер тамырда кебек күренә. Сулыш, ягъни дыхание бит инде. Әлбәттә, башка төрки телләр белән чагыштырсак, бәлки бу тамыры бер түгелдер, әмма шулай да менә бик охшаш яңгыраганы инде күңелгә якын. Су һәм сулыш. Һәм менә Камар ягындагы татарларны алсак, Башкортстан яклары, Оренбург яклары, анда авылларда инде су башлау дигән гадәт булган инде. Яшь килен булып төшкәч, иренең туганнарын ияртеп, Шишмә янына бара инде. Якындагы Шишмә янына туганнар аңа су юлын күрсәтәләр иде. Менә шулай ул үзенең тормыш юлын башлап җибәрә. Бу гадәт Казан якларында нишләптер сакланмаган. Бу инде минемчә менә шушы ислам диненең, ислам мәдәниятенең йогынтысы зур булу белән аңлатыладыр, чөнки бу гадәтнең асылында ул төрки мәҗүси ышанулар ята. Ягъни менә су ияләре,
су аналары, менә Тукайның су анасын барыбыз да беләбез бит инде, ул менә шушы су иясе белән бер тамырда. Чөнки менә Чуашларда да ул гадәт бар, киленнең менә шулай су башлау, алар да шулай шишмә янына төшәләр һәм Чуаш кызлары, киленнәре, алар менә шушы ияләрдән бер төрле ризалык алалар шишмә иясеннән, менә шушы су белән кулланырга. Ул ягъни инде кызның бер нәселдән икенче нәселгә күчүендә аңлата инде менә шушы гадәт. Әлбәттә, Чуашларның да төрки халык икәнен истә тотсак, татарларның да менә качандыр менә шушы ияләр белән дә бәйле булгандыр дип фаразлый алабыз инде. Һәм гомумән шишмә бит инде ул татар тарихында да бик мөһим урын алып тора. Бу инде әйткәнемчә менә шушы су ияләре белән дә бәйле һәм тарихи язмыш белән дә бәйле татар халкының, чөнки без беләбез бит инде Казан ханлыгы алынгач, Казан су янынан, Идел янынан утырган татар авыллары башка җиргә күчеп утыра һәм бу урыннарда инде урыс халкы, ягъни христиан халкы урнаша. Татарлар инде зур елга булмаган, зур Идел булмаган, башка төрле урыннарда төпләнә башлыйлар һәм шуның өчен шишмә яисә кичкенә инешләр яшәүнең төп чыганагы булып тора. Һәм менә бәлки искә игътибар иткәнегез бардыр, урыс авылларын алсак, анда инде кыю казу гадәте бар, татар авыллары исә менә мондай ясалма корылмалар белән бик мавыкмаганнар, алар менә шушы шишмә суын ичеп яшәгәннәр инде күп очракта. Һәм су буенча нәрсә тагын әйтеп үтәс килә шишмә буенча инде. Мәсәлән, Шишмә елгасы да бар бит инде, Новошишминский район хәзерге. Ул да инде менә хәтта ки елгага алар Шишмә исемен биргәннәр инде. Шишмә бер үк нәрсәне аңлата. Һәм тагын бер үзенчәлекле нәрсә татар мәдәниятеннән ул да булса изгеләр һәм шишмәләр. Бу изге шишмәләрне инде күбегез очратканыгыз бардыр. Урыслар инде аны Святой Родник да дип әйтәләр, Святой Ключ һәм башкалар. Әмма менә татар мәдәниятендә изгеләр, ягъни әүлияләр, алар күп очракта менә кабер белән бәйле инде. Алар шулай аңлаталар инде. Монда менә изге кеше шушы авылда менә үлгән, ул мәсәлән сахаб булган икән, хаҗга барырга җыенган һәм менә шушы хаҗга барырга җыенган урынында үлеп калган һәм ул күмелгән җирдән җирләнгән җирдә җир астыннан шифалы су бәреп чыга. Әгәр бүгенге теге санитар күзлектән караганда инде бу бер төрле сәеррәк кебек, ничек инде менә кабер һәм шунда ук шифалы су. Һәм башка мәдәниятләрдәге менә шушы изге шишмәләрне алсак, анда бит инде алар кабер белән бәйле түгел. Ягъни анда я икона төшкән манда, я башка төрле ышанулар бар инде. Минемчә менә шушы изгеләр ул су ияләренең бер төрле трансформациясы булып тора инде. Су ияләренә ышану. Бәлки анда менә чын мәгънәсендә изгеләр булмагандыр да, мә халык менә үзенең ата-бабаларыннан килгән борынгы ышануларын менә ислам мәдәниятенә дә ничектер менә шулай яраклаштырган һәм менә шушы шишмәләр күп кенә авылларда очратырга була инде. Әлбәттә, иң билгеле шишмә ул теге Биләрдәге шишмә, изге шишмә, анысын барыбыз да беләбез. Һәм менә слайдта инде менә Лениногорск районында, Кыркәле авылында изгеләр шишмәсе менә өскә һәм аскы сүрәт бу Сарман районындагы Яңа Минзәләбаш дигән авылдагы Әүлия шишмәсе. Һәм бу рәсемне инде барыгыз да таныйсыздыр инде, бу Иван Шишкинның Святой Ключ близ Елабуги, анысын инде беләсез. Һәм шулай итеп татар теге кая барса да су эзләгән, олы су эзләгән, Идел эзләгән һәм Казан якларында Идел, Уфа якларына китә барсак, анда бит Ак Идел, Кара Идел елгалары башлана. Бу чынлап та менә минемчә инде күчеп утырган татарларның бер төрле хәтере кебек. Алар анда шул Олы Иделне сагынып, бәлки менә шушы яңа атамалар биргәннәрдер. Һәм беләсез, күбегез ишетеп беләдер инде, татар халык җыры су буйлап, монда да Идел турында сүз бара. Идел бит ул тирән бит ул, киң бит ул. Һәм кайбер сүзләрен без аерышкан көн бит ул.
Идел буйларына барсам, сөйләр идем сагышларымны, һәм башкалар. Шулай итеп, монда бер төрле сагыш ята. Менә шушы Идел, олы су образы, Идел генә түгел инде, ул олы су образы бер төрле туган як турында моңлануда, шундый нәрсәләр белән минемчә инде бәйле. Ул менә мәҗбүри рәвештә бит инде халык менә бу яклардан күпләп күчеп киткән шул Башкортстан һәм Кама аръягына. Әлбәттә, алар менә барыбер беренче теге туган илләр турында, тарихи туган илләр турында хәтер барыбер менә шушы халык иҗатында да сакланып калган. Һәм biz bilәбез бит инде менә Башкортстан якларында, Кама аръягында да теге зур да түгел инде ул. Агыйдел манда Сын, Нөгеш, Ашкадар теге шундый су буена барып төпләнергә тырышканнар инде татарлар. Һәм мин үзем менә Башкортстан якларынан һәм еш кына теге сорыйлар миннән, нишләп менә сездә Башкортстан ягына шул кадәр күп җырчылар чыккан ул дип инде. Мин инде моңа өстәп әйтәр идем, җырчылар гомумән Кама аръягынан да бик күп чыккан. Чөнки менә Илһам Шакировны алсак та бит инде Альфия Абзалова, алар теге Башкортстанның шигенә терәлеп торылган Татарстан районнарынан, Азнакайдан, Актаныштан, һәм булар бәлки менә шушы тарихи хәтер белән аңлатыладыр. Бу инде ярым шаярып, ярым җитди рәвештә әйтәм. Менә сез җавап итеп инде, сез менә гасырлар буена шулай Иделне сагынып яшәп карагыз тарихи туган җирдән еракта. Әлбәттә, чарасыздан бәлки моңланып теге җырлый башлыйсыңдыр. Бүтән чара булмаса. Һәм менә шулай бераз шаяраудан күчәбез җиддирәк сорауларга инде. Су бит инде бер яктан файда булса, икенче яктан фаҗига икәнен дә онытмаска кирәк. Чөнки менә татар халык бәйтләрен алсак, анда бит инде күп кенә менә шушындай очраклар бәян ителә. Яшь кыз, мәсәлән, суга барган, кир юганнар бит инде су буенда һәм басма мәсәлән сынып киткән һәм яшь кыз батып үлгән. Мәсәлән, Гайша исемле кыз турында бәйет бик популяр булган 20нче гасыр башында. Аның төрле вариациялары бар инде. Онда менә шушы Агыйдел суына батып үлгән кыз турында тарих инде сөйләнелә. Һәм тагын башка төрле бәйтләр дә бар. Мәсәлән, Шәмси Камал исемле кыз турында бәйт, монда инде Мёша суына батып үлгән кыз турында сүз бара. Бу инде әлбәттә бу яшәешнең тагын бер үзенчәлеген чагылдыра. Бу заманда теге хатын-кызлар бит инде су коенып, су кирип йөрмәгәннәр һәм йөзә бик белмәгәннәр әлбәттә. Иделләр белән ерактан гына сокланганнар, менә теге хуҗалык өчен генә, хуҗалык ихтияҗлары өчен генә кулланганнар. Бер төрле менә ял һәм тәнне чыныктыру кебек нәрсәләр булмаган. Һәм шуңа күрә бәлки менә шушындай фаҗигаләр бигрәк хатын-кызлар арасында булгандыр. Иратларны алсак инде анда бераз башкачарак булган инде хәл-әхвал. Мәсәлән, Габдулла Тукайның бәлки балачак язмаларын искә төшерсәк, анда бит инде төшерсәк, анда Мәсәлән, Кырлай турында бит яза, ул су буенан кайтмаган Нәрҗә буе шунда коенып, рәхәтләнеп үскән инде ул Кырлайда Габдулла Тукай. Әмма барыбер бу инде иратларда су белән бәйле фаҗигалар булмаган дигән сүз түгел. Барыбер тормыш булгач төрле хәлләр була. Һәм мәсәлән, менә бигрәк тә су белән бәйле эшләрдә инде. Тагын бер бәйтне инде мисал итеп китерәсем килә. Бу суга баткан бурлаклар дигән бәйт. Монда Ульян яктагы татарларның хәле, тарихы бәян ителә. Горенко, Ломат дигән авыллардан чыккан кешеләр бурлаклар булып эшләгәннәр һәм менә монда шушы эш барышында инде батып үлгәннәр. Монда менә шундый сүзләр бар. 4 мусульман, 5 урыс киттек Идел өстенә, бурлакларның шул эшен Идел өстенә бару дип әйткәннәр. Инде шундый сүз бәйләнеш таралган була. Һәм менә шундый хәл. Һәм су белән бәйле фаҗигаләрне алсак, башка төрле әлбәттә хәлләрдә булган, афатлар, теге су басуы кебек нәрсәләрдә булган. Һәм тагын бер бәйткә игътибарыгызны җәлеп итәсем килә. Ул да булса Оры карьясындагы су басты бәйте.
Монда да инде мондый менә бәйт бик тәфсилләп язылган инде бу су басу хәле. Монда Арча районындагы Ору елгасы турында сүз бара. Карасагыз инде бу кичкенә менә елга. Менә шушы елга бу бәйтне укып чыксак, бүтән авылны баскан суга. Ору дигән илләрдә 6 аршын су яуган. 6 аршын ул хәзерге цифрага күчерсәк 4 метрга якын су дулкыннары инде. Авылларын шул алган, Күр Худайның эшләрен судан җанын алдырган. Ягъни монда инде үлгән кешеләр дә булган. Илмәлеккә кермәдек, авылыбыз агып киткәнче үләребезне белмәдек. Сулар көчле агадыр, Габит суда барадыр. Агай мине алсана дип тилмереп җылап барадыр. Кыллар иленә барыгыз, каберен сорап белегез. Ягъни бу Габит инде суда батып үлгән йорты белән бергә. Кыллар иле бу менә шушы яклардагы бер авылның исеме инде. Габделхалик мулла кеше суда агып барадыр, тәрәзәдән башын тыгып зикр әйтеп барадыр. Ягъни тагында йорты белән инде агып киткән, зикр әйтеп ул теге Аллаһка мөрәҗәгать итү кебек була инде. Әмма барыбер бу Габделхалик та баткан. Һәм бу чынлап та тарихи вакыйга. Бу була 1 июнь 1817 елда Арча районының хәзерге Түбән Ура дигән авылда менә шул Ору елгасы буенда урнашкан инде. Татар чыганакларын алсак, монда 82 кеше батып үлде дип әйтәләр, язалар инде. Рус чыганакларында инде, мәсәлән, Казан губернатор документларында 15 кеше үлде дип язылган. Бу инде бәлки ул вакытта бит менә шундый фаҗигалар булса халык арасында, янгынмы, барыбер халыкта компенсация кебек ниндидер ярдәм сораган хөкүмәттән, бәлки шуның өчен бу цифраны бераз киметеп күрсәткәннәрдер. Әмма уртача цифраны алсак та бит инде бер генә кеше батып үлсә дә, бу коточкыч фаҗига менә шулай су басып һәм җәй көне бит әле, яз көне дә түгел, менә шулай кешеләрнең батып үлүе. Һәм бу халык хәтерендә инде су вакыйгасы булып истә кала. Бу хәл, тарихи хәл. Бу безнең менә институтның директоры Радик Римович Салиховның китабында тәфсилләп язылган инде бу хәл һәм гомумән менә шушы авылга багышланган китап «Служилый ура» бик яңача язылган инде. Бу гади генә татар авылы булмый инде. Монда төрле мануфактуралар эшли. 18 гасырдан башлап монда бик бай кешеләр яши, абруйлы кешеләр яши. Һәм бу авылны инде Шәһри Ору дип йөртәләр. Ягъни Ору карьясы да ул шәһәр рәвешендәге авыл дип әйтергә була. Ягъни монда юкка гына исеме дә рождение татарского капитализма дип аталмаган бу китапның мануфактуралардан менә шу кумачный, бязекрасильный, бумажный һәм башка мануфактуралардан менә шу татар байларының үсеше инде менә шуннан башланган. Һәм бу су вакыйгасына инде кирәйләнеп кайтсак, монда инде кешеләр ничек моны интерпретация бирәләр. Менә шулар байлар булсалар да бу алда ниндидер татулык булмай инде. Бер мәхәллә икенче мәхәллә белән ничектер сугышып түгел инде, конфликт рәвешендә яшиләр, ярышып бисәк тә була инде. Һәм бу авылда инде күпләп читтән килеп эшләгән кешеләр дә була инде, ярлырак кешеләр, байлар инде әлбәттә үзенең тәкәбберлерәк тә тоталар. Һәм менә шушы бу су вакыйгасын теге библейский потоп кебек бер төрле җазада кебек итеп халык инде сөйли. Һәм менә бу бәйттә дә сүзләр бар. Маллары утырып калган кырларда, ягъни менә шул байларның инде байлыклары барып кергәч исе киткән, агып киткән малларга кызганып тапкан малынан хәер садака бирегез. Бу менә шу бәйет буенча инде. Һәм ни өчен менә бу бәйеткә һәм Ору авылына мин аерым игътибар бирәм. Монда инде су һәм экология мәсьәләсе дә менә шушыдан килеп чыга. Чөнки менә бу кичкенә Ору елгасы, аны бу байлар төрлечә
шуқадар аңсыз кулланалар менә шу табигать байлыкларын, бу елганы төрлечә буалар бит инде мануфактуранан шупшары бит менә шу Ору елгасына барып төшә, су пешерана. Бу менә юкка гына кызыл төстә түгел, бу китап Кумач анда эшлеләрендә һәм язмалар да бар, документларда ярты Россияны менә шушы авылда чыккан Кумач белән тәэмин итәләр инде. Һәм әлбәттә бу оборотлар инде бик нык була һәм шуңа күрә табигатькә дә зыяны бик күп була. Һәм авыл җирендә яшәсәләр дә аларга эчәргә су булмый инде. Элек алар ору суын менә шу чип яшиләр бу авылда. Менә шу мануфактуралар эшләү нәтиҗәсендә бу су инде пычранып, кызарып, әллә нинди төсләргә киреп бетә. Һәм башка җирләрдән шишмә суын ташыйлар менә шу Ору авылына. Һәм 19-нчы гасырның ахырында инде бу авыл конкуренцияны барыбер не выдерживает инде һәм монда барыбер хәлләр үзгәрә. Әгәр инде 19-нчы гасырның әле беренче яртысын алсак инде менә бу авылдагы хәл Казандагы булган хәл белән дә бик охшаш, чөнки Казанда менә шу Ору авылындагы кебек монда да мануфактуралар төрле сәнәгать ягыннан үсеш алга бара. Һәм әлбәттә алар теге суны бик тә кулланалар. Казан суның бик нык пешранып бетә бит инде. Анда татарлар күпләп яшәгән җирдә бит инде тире эше белән шөгыльләнү бик таралган була. Казанда да була һәм татарлар торган башка шәһәрләрне алсак, мәсәлән, Уфада, Агыйдел буенда, Нижегородский Слободада татарлар күпләп яшәгән һәм алар менә кожевенный промысел дип әйтәбез инде, тире эшкәртү белән бик нык шөгыльләнгәннәр. Һәм Стәрлетамак шәһәрендә дә шәһәр ике якка бүленә, урыс бистәсе, татар бистәсе, һәм менә шу татар бистәсендә яшәгән татарлар да тире эшкәртү белән булалар. Һәм монда да Ашкадар елгасы бик пешранып бетә инде һәм бу шәһәр хуҗалыгы өчен бер төрле проблемага әйләнә инде. Уфада да, Стәрлетамакта да. Һәм Казанда да шундый ук халат була. Су менә 1845 елларда ук су мәсьәләсе кискен тора инде. Бу вакытта Казанда 506 кое була, 2 шишмә, 1 шишмә Казан кирмәне янында була, икенче шишмә шәһәрнең читендә. Һәм Казан суында да, әлбәттә, Иделдә дә су бик пычрак була һәм Кобанда да инде су анда инде бераз яхшырак була, чөнки Кобаның төбендә шишмәләр чыгып ята инде. Әмма тора барамында да сулар бик пычрана. Һәм 1860 елларны алсак инде монда инде сәнәгать тагын да ныграк үсә бит инде һәм хәлләр бөтенләй инде мөшкилләнә дисәк була, чөнки ул вакытта химик анализлар да эшли башлыйлар инде Идел суына да, Казан суга да, Кабан дагы суга да һәм язмалар да бар инде ул чорда яшәгән кешеләрнең Кабан суында мәсәлән теге инфузориялары күренеп тора дип язалар инде. Ну, то есть настолько теге живая вода, в общем, с насекомыми. Һәм әлбәттә Кабан күлен бик нык кулланалар. Анда барыбер ишергә дә аллар, шуннан суны юынырга да шуннан аллар, атларны да шунда барып юындыралар бит инде. Һәм монда бит инде булактагы суда шул Кабан суына эләгеп тора. Һәм булак белән инде бу вакытта инде хәл була, булакны теге буалап куялар, чөнки монда бит инде халык саны күбәйгән саен янгын мәсьәләсе дә барыбер кискенләшә һәм шәһәр эчендә гел генә менә шулай җыелган су булырга тиеш дип шәһәр башлыклары, хуҗалыгы шулай шундый карарга килә. Һәм барыбер булактагы бу су сасы бит инде, барыбер анда чүпчарлар да җыела һәм ул шул Кабанга эләгә. Һәм булактагы нәрсәсе белән үзенчәлекле монда мунчалар теге общий мунчалар теге төзелә инде. Һәм мунчалардагы суда менә шу булакка эләгә. Һәм менә шулай Казан халкы бу чорда бик сыйфатсыз су ичеп яши һәм бер яктан карасаң төрле яктан бит инде су белән уратып алынган шәһәр, суга менә шу кадәр мохтаҗлык кичерә халык. Һәм бер менә кызык инде фараз кеберәк инде менә шу чорда бигрәк тә шәһәр халкы арасында чәй ичү торала.
һәм кайнар су бит инде. Бу инде бәйле 18 гасырда бит инде чайная торговля, чәй белән сату итү дә бик нык Күбәя бит инде Кытай ягынан шәйләр күпләп китерәләр, һәм самоварлар да шул яктан кайтарыла, һәм бигрәк тә инде байлар арасында, шәһәр халкы арасында шул шәй шу гадәте кирип китә инде. Һәм 19 гасырда инде без менә теге Фукстан укып беләбез бит инде татарлар шәй эчәләр дип яза бит инде ул. Бу шәһәр татарлары, Казан татарлары турында сүз бара. Һәм менә тагын без бәйтләр турында башлап җибәргәч, тагын бер бәйтне мисал дип китерәсем килә, бу татар халык бәйте, самовар бәйте, монда инде бер мужик, ягъни мужик дип инде ул вакытта крестьян авыл кешесен әйткәннәр инде. Һәм шәкертләр турында инде тарих бәянләнә. Шәкертләр шәй эчеп утыралар, мужик килеп керә инде. Бу мужик менә су сорый. Аңа инде самовардан агызып шәй бирәләр, һәм ул аны аңламыйча тиз генә эчеп җибәрә һәм авызы пешә. Һәм бу бәйттә менә языла салкын су дип, аны гылт-гылт итеп йотып тор, 2 йоткач мужикның авызы көйде. Худавәндән бу нинди агу диде. Ягъни бу инде менә шу чордагы авыл кешесенең шишмәләр суы эчеп, салкын су эчеп тә күбрәк гадәтләнгәнен күрсәтә инде. Шәһәр халкы сусының кандырасы килсә, ул теләсә дә, теләмәсә дә барыбер кайнар су эчкән, шәй эчкән, чөнки салкын су эчәм дисә, аннары теге холера һәм башка теге ширләр эләктерү бик тә мөмкин булган. Һәм әлбәттә шәһәр хуҗалыгы, Казан шәһәр хуҗалыгы инде бу су мәсьәләсен төрлечә шишергә тырыша, төрле проектлар карала, һәм ниһаять 1874 елда Казан водопроводы төзелә. Бу инде 24 октябрь көне ачыла. Летской садны барыбыз да беләбез инде, андагы фонтан җире дә һаман да калган. Менә шунда тантаналы рәвештә инде ачыла. Монда инде Казан хуҗалыгының теге вәкилләре дә җыела инде. Һәм бу чын мәгънәсендә Казан халкына инде бик нык сөенечле хәл була. Монда шишмә суын китерәләр Пановка дигән авылдан, бу хәзерге Питрәч районы, һәм Киндерка елгасының шишмәләре дә инде монда шул водопровод суына кушыла. Бу су әлбәттә бушлай гына таратылмый, чөнки бер төрле табыш та булырга тиеш була инде. Һәм мәсәлән, менә Каз водоканалының һәйкәлен күбегез беләсездер инде, теге водовозчик. Менә ничек шулай ташыганнар. Бу инде 20 гасыр башындагы сүрәт. Монда Бишбалта бистәсендәге менә хатын-кызлар бу колонкадан инде су алалар. Монда менә шулай теге ташып йөреп сатканнар инде. Һәм сорау инде сезгә. Менә шу кешегә 19 гасырда менә сезнең уегызча күпме су кирәк булган икән? Литр? Юк, чиләкләп. Бер кешегә көненә, бер кешегә. Көненә, юк, кулланырга. Көненә. Бишелек, бу авылда шулай. Монда инде Казан водопроводын төзегәндә, проектлаштырганда алар 3,5 чиләк су бер кешегә норма, шәһәр кешесенә дип шулай куйганнар инде. Һәм бу әле халык саны алга таба артыр әле дип куелган инде. Ягъни запасым инде 3,5 чиләк. Әлбәттә безнең хәзерге халәт белән чагыштырсак, без менә никадәр су белән менә кулланабыз, уйламыйча инде. Һәм теге менә отельләрдә була бит инде табигатьне, экологиягә сезнең карашыгыз уңай икән, суны экономна гына кулланыгыз дип менә шундый норма. Һәм әлбәттә мин бит инде башлап җибәрдем инкыйлаб турында, һәм хәзердә менә шу инкыйлабка кайтып әйтәсем килә инде. Су мәсьәләсе чынлап та инкыйлаб та инде әлбәттә
бик танык кискенләшә һәм бу вакытта бит инде 17 елда бигрәк бу Казан халәтен алабыз инде. Шәһәр хуҗалыгы эшләми башлый, урамдагы теге чүп-чарлар җыелмый, теге выгребной яма дип әйтәбез инде, андагы нәрсәләрдә чүп-чарларда чистартылмый. Әлбәттә бу суга да йогынтысы бик күп була һәм шәхси оешмаларны алсак та, мәсәлән, мунча мәсьәләсе, шәһәрдә мунча мәсьәләсе. Монда бит инде килгән кеше күп була, бу вакытта солдатлар да күп була шәһәрдә, качкынлар да, аларның теге үз фатирлары булмый, вернее, үз йортлары булмай, алар теге фатирда яшиләр, шуңа күрә үз мунчалары булмай, алар гомуми мунчалар белән кулланырга тиеш булалар, әмма бу чорда менә шушы мунчалар да ябыла башлый инде, шулай ук Булактагы мунчалар да. Ягъни ул нинди сәбәпләр белән бәйле? Мәсәлән, забастовкалар оештыралар мунчадагы эшчеләр һәм бер ай буена мәсәлән мунча эшләми. Бу кешеләр менән кая барырга тиеш, кая юынырга тиеш сорау. Һәм бу вакытта бит инде 17 елда дефицит һәм хаклар, бәяләр бик нык тиз үсә һәм мәсәлән Казанның бер мунчасы, күп кеше йөргән мунча 100%-ка хакны арттыра, мунчага керү хакын инде. Һәм әлбәттә кайбер кеше инде уйлана башлый, барыргамы, юкмы мунчага. Бу әлбәттә санитар-эпидемиологик нәрсәгә инде халәткә бик зур йогынты ясый. Менә шу су белән куллану мәсьәләсе инде урамнарда да чүп-чар бит инде һәм мунчалар да ябык. Һәм без беләбез бит инде бу менә беренче бөтендөнья сугышы еллары, революциялар, монда инде халык бигрәк тә күп менә шу сугыш нәтиҗәсендә түгел, төрле эпидемиологик чирләр сәбәпле инде кырылган, ул да булса тиф, холера һәм башка чирләр. Һәм нәтиҗәләп инде нәрсә әйтәсем килә? Әгәр бу инде инкыйлаб белән генә бәйләп булмый бу халәтне, ни өчен менә шушы 17 елда бер төрле коллапс булганын. Гомумән менә 19 гасырдан ук килгән теге халык арасында экологик культура булмау белән дә аңлатырга була инде. Чөнки бигрәк тә менә шу 19 гасырда бит инде сәнәгать үсеше нәтиҗәсендә табигатькә теге табыш дип карыйлар, бер төрле ерткычларча караш була бит инде. Әлбәттә 17 елдан соң менә шул субботникларда әйтеп үттем бит инде, бер төрле экологик культураны да үстерергә омтылыш була, әмма ул барыбер өстән төшерелгән директива кеберәк кенә кабул ителә һәм барыбер халыкның теге менталитетында табигать ул минем йортым түгел, хөкүмәтнеке дигән караш барыбер кала инде. Һәм шуңа күрә дә барыбер табигатьне саклау бик булмый. Һәм без беләбез бит инде менә бу Казанның уртасында Ширек күл. Ширек күл дә бит инде юкка гына килеп чыккан топоним түгел, бу шул 19 гасырдан, 18 гасырдан калган. Бу монда еллар буена төрле халык инде үзенең чүп-чарын шунда ташлаган, сасып торган урын менә шу Ширек күл. Ул да менә шу экологик культураның табигатькә теге ерткычларча караш һәм гомумән теге үзенең яшәгән урынына ерткычларча караш булуны исбатлый торган топоним инде Ширек күл. Әгәр алдагырак тормышны алсак, анда барыбер менә әйтеп үттек бит инде, ияләр булган, су ияләрдә булган, бу инде бигрәк тә 18 гасырга кадәр булганрак барыбер караш, мөнәсәбәт. Хәзерге халәтне алсак инде ышанасы килә барыбер, табигать булай гына түгел, ияле йортка әйләнсен дип һәм бәлки бигрәк тә татар халкының теге күңеленең төпләрендә, иң теге караңгы урыннарында бәлки теге су ияләренә ышанылманда, табигатькә хөрмәт йөзеннән карау, гомумән табигать теге Худайдан бирелгән иң күркәм бүләкне һәм аны кадерләп куллану дигән бәлки мөнәсәбәт уянып китер дигән өметтә инде лекциямны тәмамлыйм. Рәхмәт сезгә. Вы говорили то, что по поводу колонок. Сейчас практически не осталось этих колонок. Очень было удобно, то есть когда воды нету,
То есть идешь на колонку и набираешь, а сейчас водовозы неизвестно куда приезжают, и ты пока их найдешь, вода заканчивается. Почему их убрали и возможно ли их возрождение вообще? Ну, если как какой-то историк культурного наследия, наверное, и интересное предложение, но вообще вопрос, наверное, не столько ко мне, а к городскому хозяйству, непосредственно мэру города Казани, Ильсуру Метшину. Ну, на самом деле, да, согласна с вами, что келешем. Шынлап та су булмаганда бик кыйын була шәһәр җирендә. Су барыбер яшәешнең төп чыганагы. Элек тә хәзер дә. Сез юк, микрофон кирәкми. Сез менә суга булган мөнәсәбәтне караганда башка халыкларны да карамадыгызмы? Аерыла микән менә суга карата мөнәсәбәт, иҗат һәм нидә көндәлек тормышта кулланыш башка халыкларда һәм татарларда? Менә Тәбрис әфәнде лекцияны алдан тыңламаган. Анда мин башта әзрәк әйтеп үттем, урысларда кую казу гадәте, чуашлардан төрки халык буларак менә шу су ияләренә ышану, дух родника дигән нәрсә. Шундыйрак инде. Изге шишмәләрне бар халыкта да бар, барыбер суга. Су инде бөтен халыкка да барыбер кадерле нәрсә, чөнки тормышның төп чыганагы бит инде, төп шарты дисәк тә була. Әмма бездә, минемчә, инде бигрәк тә ничектер хисләнеп карау бар инде шишмәләргә, елгаларга. Чөнки безнең теге менә булгыр цивилизациясе да бит барыбер алар теге сулар белән бәйле бит, су юллары белән бәйле. Идел, әйе. Тагын сораулар? Бер реплика гына әйтәм инде. Менә бу идел дигәндә татарларның урыслардан аермалы буларак караш башка төрле булган. Чөнки урта гасырлардан башлап ак иделдән идел башланган дип саналган. Һәм монда инде бәлки ак идел, ну, менә хәзерге теге топонимика белән әйтсәк, Кама ул төп булган. Шуңа күрә теге ни хәзерге иделнең Камага кушылганчы, ул кушылган шул елга булып саналган. Шуңа күрә татарларда Уралдан, идел Уралдан башланган. Шуңа күрә бәлки ак идел ул вакытта шул иске традиция буенча ул әле баш елга булып саналгандыр. Ул бары тик 19 гасырда гына бераз үзгәрешләр пайда була, чөнки татарлар җәдидчлек чорында географик дәреслекләрне урыслардан тәрҗемә итә башлыйлар. Шуңа күрә караш та үзгәрә. Моңарчы татарларда барбер иделнең географик структурасы башка төрле булган. Рәхмәт, тагын бер реплика менә шу идел, ак идел мәсьәләсен дәвам итеп, әмма теге урта буатларны әйттегез бит инде, урта гасырларны анда ук теге менә хәзерге Уфа тирәсендә Беловолжская волость дигән төшенчә дә булган бит инде, ягъни теге ак идел белән бәйле. Волошка дигән сүз ул рус телендә еш кына иделгә кушылган кичә елгаларга кулланылган. Ак иделнең үзенә түгел. Юк, Волошка, Волга, Волошка дигән сүз. Асылдан бу Волга һәм Кама, алар икесе дә идел. Һәм урысларда да Волошка, белая река белая Волошка, еш кына шушы сүз ул 8 гасырда да бар, Рычковта бар. Анда шул ак иделне алар белая Волошка, белая шул идел дигән сүзне алар Волга урынына кулланганнар. Кайти татарлар тәрҗемә иткәннәр. Бәлки шулай әйе, но татарлар Төркия җирләрдән килгән. Ләкин башка аларда Шулман аңда алар Миңа кисәтү ясасалар да, мин барыбер тагын бер тапкыр сорарга булдым, уялы булса да. Шундый сорау, сезнеңчә татар халкы ул дала мәдәниятеме, урман мәдәниятеме, әллә елга мәдәниятеме? Шундый шәп сорау.
Бу теге бүгенге көндәге вазгыятьләр белән дә бик бәйле, бәхәсләр белән дә бәйле. Теге Волжская Булгариягә әлбәттә елга ягына тартыла, татарлар, төркиләр ягы дала ягына тартыла, Мишера яклары урман ягына тартыла. Мин инде әйтәсем килә. Без Казаннар мәсәлән. Сез Казаннар урман ягы, ахырсы яргы урман һәм елга. Демәк, урман һәм Юк, елга. урман, мин әйтер идем, менә бу өч төшенчә дә барыбер үз өлешен керткән татар мәдәниятен формалаштыруда. Диңгез эләкмәгән менә. Огызлар барып җиткән әлбәттә. Без торып калганбыз. Кичкенә бүләк. Ахырда. Да без бүләк итәргә тиеш иде. Рәхмәт. Күчтәнәч. Сезгә бик зур рәхмәт. Лекция өчен. Менә коллегам Лилиянең әйткәннәренә тоташтырып башларга булдым. Минем белән мәктәптә укыган классташым Германиягә кияүгә чыгып китте, Германиядә яши. Һәм аның кызы, ул үзенең кызы түгел, иренең кызы үсеп җиткәч, алар Африка, шундый аларда бит христианнарда шундый миссионерство дигән әйбер бар. Һәм алар дин тарату гына түгел, ул җирле халыкларга барып ярдәм күрсәтү. Нидә күздә тота торган шундый бер хәрәкәт. Менә булар Африкага барып җиргәннәр, 1-2 мәртәбә барган. Аның исе китеп сөйләгәне менә барасын ди. Анда да инде булса халык яши ди. Шул халык сусыз интегә ди. Менә аларның күзләре әрнә беткән, аларды аш ялангач, аларның кыюларына чүп-чар тулган ди. Һәм алар шул кыю янында жатып үләләр ди. Дип сөйли. Һәм хәзер бу алманнар баралар ди, чистарталар инде үзенә күрә бит инде благотворительность дип әйтелә бит инде. Шулай итеп буларның су чыганакларын ачып, чишмә кыюларын чистартып, буларга су ирештереп, эшләрен бетереп, кире кайталар. Аннары 1 ел үтә, 2 ел үтә, тагын баралар, шунда тегеләр тагын кыюларын чүпкә батырганнар. Шул кыю янында кибеп, кырып, үлеп яталар. Ягъни суга карата мөнәсәбәт, ул менә сез әйттегез бит, су һәр нәрсәнең башлангычы димме, хаят башлангычы бит инде беләбез. Алар аны белмиләрмени? Бер яктан караганда алар бит цивилизациядән читтә торган халыклар, цивилизациядән читтә торган халыклар, аларга да без аларны кабул итәбез, табигать белән бик тыгыз мөнәсәбәттә яшәгән халыклар итеме? Менә аларның чынында ияләре, алар ияләр дөньясында яшиләр. Миңа шулай тоела. Менә бу хәлләрне ишеткәч, мин бик аптырап калдым. Мин бу ни хәл итәм? Бу мөмкинме мондый нәрсә? Һәр хәлдә менә сезгә дә җиткердем. Белеп торыгыз. Ягъни табигатьтә яшәү, цивилизациядән читтә яшәү, әле ул табигатькә карата, аның чыганакларына, ресурсларга карата мөнәсәбәтнең дөрес булу дигән сүз түгел икән. Минем темам бит су, нигъмәт. Нигъмәт дигәндә мин аны беренче чиратта дин күзлегеннән шулай карап әйткән идем. Шуңа күрә мин хәзер Коръәннән берничә фикер китерәм. Коръәндә әйтелгән
һәр тереклекне судан булдырдык дигән. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә ул Коръән кайчан ингән? Моннан 1000 ел ярым диярлек инде, Дөреслектә, менә бу һәр тереклекне судан яраттык дигән әйбер, ул шул борынгы заманда яшәгән кешеләр өчен бик зур ачыш булган. Чөнки кешенең, менә аерым алганда кешенең организмының никадәр дәрәҗәдә ничә проценты судан торуы, аның ул бит соңгы яңа заман дәверендә ачыкланган хакыйкать. Анда төрле әйтәләр, 60%, 80% диләр анда. Кеше, ягъни кешенең организмы судан тора. Менә мәсәлән, мин 100 кило икән, минем 80 килом су булып чыга бит инде. Деме? Шуңа күрә, менә бу Коръәндә бу әйтелгән хакыйкать, ул Коръәннең үзенең дә шуннан да теге дөньядан, Аллаһ тарафыннан иңдерелгән китап булуына бер дәлил булып тора. Һәм икенче яктан мөһим бер фикер. Бусын мин бер янәшә барган юнәлеш буларак кына әйтеп китәм. Аллаһ Тәгалә әйтә, судан булдырдык ди һәр тереклекне. Башка аятларда кешегә карата әйтелә, кешене балчыктан, ләмнән булдырдык дип әйтә алыймы? Бер генә җирдә дә Коръәндә кешене һәм шул исәптән тереклек дигәндә әйттек инде, бөтен тереклекне судан булдырдык дигәнен. Һәм бу менә бу галәмне без тотып карый алган, күрә алган, ишетә алган, туя алган менә бу шун барлыкны дип әйтик. Аллаһ Тәгалә юктан бар итмәгән. Шуңа күрә дин әһелләре безгә сөйләгәндә Аллаһ Тәгалә юктан бар итте дип, бу җегетләр, ханымнар дөреслеккә туры килми. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, хәтта шундый аят бар, кешеләргә атап әйтә, әллә алар үзләрен юктан бар ителделәр дип беләләрме ди. Бу Коръән аяты. Әллә алар үзләрен юктан бар ителделәр дип беләләрме ди. Менә һәммәбез халык арасында яшибез, дин әһелләре белән әзме күпме аралашабыз. Шуңа күрә монда сүз ишеткәндә һәр хәлдә менә бу аятны истә тотарга кирәк. Инде бераз мөмкинлек булса, сорау да бирергә кирәк. Туктал. Менә мәсәлән кешене судан, тереклекне судан дийме? Ләмнән, балчыктан һәм башкалар. Һәм әйткән, әллә үзләрен юктан бар ителделәр дип беләләрме? Менә шул аятлар белән хакыйкатьне кайтарырга кирәк. Менә мин бер мәкалә язган, мин нигә монда бүген килеп утырдым? Чөнки миңа эштәйтләр, Айдар абый лекция сөйләргә кирәк диделәр. Мин әйтәм, мин каян, мин бит су белгече түгел сезгә. Алар минем мәкаләне укыганнар икән. Аның исеме Величайший Божий дар, ул Ислам Today сайтында чыккан иде. Шулай булгач койрыгыма бастылар да, Айдар абый, син язгансың. Мин стрелкаларын күчереп караган, барып чыкмады. Шуңа күрә ярам әйтәм, барып саваплы эш. Шулаймы? Менә Коръәндә, мен Коръән аяты белән башладым. Анда булай диелә, әйт әле ди. Пәйгамбәргә әйтелә, Аллаһ та әйтә пәйгамбәрдән. Әйт әле аларга ди. Әгәр су җир тирәненә китсә ди, кем аларга саф чишмә суы белән килер ди? Кем аларга саф чишмә суы белән килер, яки кем аларга саф чишмә суы алып килер? Шуннан да чәчләрем ура тора, әгәр уйлап карасаң, менә мин мәсәлән Казанның читендә яшим. Мин Аллаһка шөкер суны чишмәдән алам. Тәпи-тәпи барам да алып кайтам. Менә хәзер язгы ташкыннар акканда булмый, бер бушлай, Аллаһка шөкер. Моны мин бик зур бәхеткә саныйм. Менә чәчләр ура тора, әгәр уйлап карасаң, шуннан чишмә сулар китсен әле. Деме? Битте, чишмәләр кипте, су юк. Шул мәлдә үк безнең олы суларыбызда кибә башлады, инешләр шул көндә кибеп бетәчәкме? Иделләрдә әнә бер 10нчы елда булды бит каты корылык. Су иделдә ни хәтле кимәде су. Ничә метрга төшкәне? Ул бит инде ул әлбәттә теге ясалма, аның нәрсәсе дип әйтим, күләм, аның бит хәзер сәлам, аның бит күләме хәзер ясалма, теге водохранилище буларак
анда да нихәтле кимеде. Әлбәттә, ул теге элеккегә аккан юлында без аның кимегәнен күрмәдек. Анда ул киммәде, әлбәттә. Әмма менә бу су кытлыгын без әзрәк туя башладык ул вакытта. Ул күктән дә юк безгә су. Аның куркынышы килә башлады, кранда да су бетә дигән шундый куркынычлар булып алды. Шуңа күрә су дигәндә бу һавадан соң кешегә бушлай бирелгән иң олы нигъмәтләрнең икенчесе. Ягъни һава дигәндә без аны турында уйламыйбыз даима. Һава бар икән, без сулыйбыз. Һава бетсә, без 2-3 минутта беттек. Кеше юк. Шулай бит. Ягъни һава бушлай бирелгән нигъмәт. Ә менә су, сусыз кеше күпмедер, нишәдер, әйтик 1-2-3 көн тарта ала әле. Бу вакыт аңа ни өчен бирелгән? Гәрчә су үзе ирекле бушлай нигъмәт булса да, кеше су эчмичә күпмедер вакыт тора ала, ни өчен? Ул суны табар өчен. Әгәр шундый хаҗәт булса, менә мәсәлән, безнең монда утыручыларның мөгаен һәммәсе, мин дә шул исәптән суга кайчан теләсәк, шул вакытта кулны сузып алабыз да эчәбез, име? Без хәтта уйламыйбыз да никадәр моның бәхет икәнен. Ә бит кайбер илләрдә суны әллә кайлардан китерәләр. Мәсәлән, шул Африканы алсаң, 10-12 километр барып, ул кабилә кешеләре, алар цивилизация булып, хәзерге мәгънәдә цивилизация түгел. Әллә кайлардан ташылар. Инде шул Африкада, хәзер инде Һиндстанда да башланды. Зур тартышулар бара. Мәсәлән, Африкада Эфиопия дөньяда иң зур платина төзү ташы. Платина возрождения дип атала, име? Эфиопия бит инде шактый кырылыкның нәрсә икән белә торган ил. Ә алар Нил суын буып, шул Нил өстендә платина коралар. Хәзер шумлана башлаганнар гына түгел, инде кутлары очкан Мисырда, Эфиопиядан түбәнрәк илләрдә шул Судан да шунда, Танзаниядә анда катнаша, бу каршы туруларда анда бик зур сугыш дәрәҗәсенә җитәрлек хәлләр, чөнки Эфиопия ул платин төзеп аны тутыра башласа, Мисырларга су калмаячак. Дип уйлыйлар алар. Чынлыкта ничек буладыр, мин белмим. Әмма Мисырны алсак, сез күз алдыгызга китерегез, ул кичкенә ил түгел. Мәсәлән, безнең Россиягә, менә бу Россия булса, Мисырны менә байтып салып чыксаң, мин хәзер түгел хәтерләмим, әллә 9 мәртәбә сыя ул, әллә 12 мәртәбә. Шул тирә инде. Ягъни кичкенә ил түгел ул. Әмма аның халык саны 100 миллионнан артты. Әле моннан 2007 елда 80 миллион иде. Мен анда барган, менә ул вакытта сөйләшкәндә, бездә 80 миллион диделәр. 18 елда бардым, минчә 10 ел үтте, 20 миллионга арткан. 100 миллион. Инде алар менә хәзер пропорцияны санап чыгарсаң, ел сайын ничәле дидем мин, 18 дидем бит. Менә 2 ел үтте. Димәк, анда хәзер 100дән арткан инде. Әле бу рәсми соннар. Рәсми соннар кай вакыт алар бит дөреслеккә туры килми, киметү ягына карый. Ә шушы 100 миллион халык яши, илнең 5% суга юл ачылган территориясында. Ул 5% аның шул Нил үзәне һәм 4-5-6 оазис. 4-5-6 оазис, анда чишмә бар. Алар оазис дигәннән ул тирәдә, оазиста, ягъни халык саны күп була. Да дистәләгән меңнәр, 20-30 мең булырга мөмкин, әмма барысы шул бер су чыганагыннан файдалана. Оазислар ягъни төрле була. 5 меңдә булырга мөмкин, аның янында кеше 20 меңдә булырга мөмкин. Ул инде суның нигенә карап, никадәр килүенә карап. Халык менә шул 5% территорияда Нил үзәнендә укмашып булганыгыз бар бит инде Мисырда, име? Минем исем китте, үзләре мөселман кебек. Мин барган бер вакыт Кызыл диңгез буеннан Нилга таба. Аннары Нил буйлап, мин андагы күрдем хәлләрне, Нилдан бик күп канаулар казылган басуларга. Аларның Нил буйлап менә бер 5-16-20 километр бәлки тигезрәк урыннарда китәдер.
сулы жерлер емес, су кіртілген жерлер. Яғни анда егіншілік белән шөгыльләнеп була, авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнеп була. Менә шул канауларда шүп тулган. Пластик бит, хәзер шүп бит ширип таркалып бетмей. Алар бердә карамыйлар үзләренең суларын. Менә бер уйлаганда бит инде алар суның кадерен белә торган халык булырга тиеш. Бер. Икенчедән, Пәйгамбәребез әйткән дин дигән, диннең яртысы дигән чисталык дигән ниме? Инде үзеңнән калган шүпне җыештырып бару ничектер чарасын табу. Ул дин галәмәте булырга тиеш. Менә булар юк, нигәдер. Һиндстанда хәзер шундый хәлләр, анда да плотиналар төзелә, шул Һинд елгасында, Ганг елгасында, Брахмапутра елгаларында, анда да мәсәлән Һиндстан төзеп куйса, Бангладеш сусыз калачак. Хәзер тау башындагы карлар, бузлыклар эриләреме бик интенсив рәвештә. Ниндидер куркыныч хәлләр бара дөньяда. Менә без Аллаһка шөкер, безнең яшәгән төбәгебез андай кытлык кичермәй. Әмма шулай да мин балаларыма да өйрәттем. Кул җуарга гына кирсәң, мәсәлән, ниме? Бөтенләй җуарга, кул бит җуарга. Кранны дөбердәтеп ачып куярга кирәк түгел. Җитә ул сиңа карандаш җуанлыгындагыны агып торса да, шулай бит. Аннан да кимрәк була әле. Кул җуарга җитә ул, бит җуарга. Ягъни бу суны саклау, суга карата ихтирамлы мөнәсәбәттә булу әдәбен безгә бала чактан ук балалар бакчасыннан мәктәпләрдә тәрбияли башларга кирәк һәм бу дилбәгәне бер кашын да ышкындырырга ярамый. Бу социаль реклама буларак та торырга тиеш безнең масса күләм информация чараларында, әйме? Минемчә шулай. Ягъни суга карата мөнәсәбәтне халыкта үзгәртергә кирәк. Менә мин әйттем, без кытлык кичермәгән халык. Ягъни безнең беребез дә бер генә көн булса, ураза вакытын мин әйтмим, 20 сәгать сусыз түзәләр кешеләр, әмма аннан да артыгы юк. Шулай бит. Минемчә юк беркем дә. Менә мин Экзюпери нәрсәсен укыган идем. Бер китабын. Мин ул язучыны үзем өчен ачкач, бик ничәптер түгел, бик ярата башладым. Менә ул бер вакыт Африканың Сахара өстеннән очканда, ул международный бер бик зур бәйге була ул. Менә яхталарда океан аркылы җирләр бит. Алар самолет белән кайдыр Париждан чыгып китеп, Европадан да Кытайга хәтле барырга, шундый бер ярыш. Ул инде реклама ниннән дә эшләнә юнәлешендә дә, чөнки яңа самолетлар, яңа двигательләр менә шул вакытта. Бу 30-нчы еллар була. Сугышка кадәр. Менә шул укыдыгызмы икән сез аны катастрофага әле? Ягъни алар төнне ориентацияны югалталар да ком тавына килеп керәләр. Әгәр ул тауга менә булай кирсәләр, алар исән калмаса, алар менә булай дип килеп керәләр. Ягъни шуып төшәләр дә үзләре исән кала, самолетлары бер нәрсәгә яраксыз. Шул уртасында тыякка да 1000 километр беркем юк, бу якка да 500 километр беркем юк име? Алар калалар шундай авыр хәлдә, бер көн үтә, 2 көн үтә, алар үзләренчә хәйлә кырып су җыярга тырышалар. Алар парашютларын ачып, җәеп, иртән бит чык төшә. Ул шулда да шулай чык төшә. Шул парашютка җыелган чыкны җыеп алып, сыгып эчмәкче булалар. Әмма парашютның тукымасына сеңдерелгән булгандыр химикат, пикрил дип атала бугай, агу. Алар бу суны эчә алмый, аларны кыстырау бик каты. Менә шулай итеп булар үлем хәленә калалар. Һәм буларны коткара шуннан үз эшләре белән дөяләрен җитәкләп карван алып баручы булам ул бер бәдәви гарәп. Бу Ливия, хәзерге Ливия җирләрендә булган хәл. Әмма ул гарәп дип әйтәм инде, бәлки ул гарәп булмагандыр. Буларга туп-туры килми, ул кайдыр читтән үтеп бара, җырактан. Булар кычкыра алмыйлар, бу тамаклары кипкән инде, буларның суларга да хәлләре калмаган хәл. Булар уйлар без кычкырабыз дип, алар кычкырмыйлар, тавышлары чыкмый. Анда бөтен мөгъҗиза буламы юкмы? Менә нидән тора? Бу карван алып баручы
бәдәви гарәп ни сәбәптән башын борып каядыр читкә карарга тиеш. Аның күзе алга төбәлгән, карашы маңа нәрсә кирәк бүшле. Унда сулда нәрсә барын белә ич ул. Кымда кым. Туп-туры бара, менә шул вакытта мөгъҗиза була. Нигәдер ул башын борып булар ягына карый да буларны күреп ала. Менә шуннан соң Экзюпери исән калганнан соң яза инде ул анары. Мен суга дуга дип кабул итәм. Аның ул язган сүзләрен. Шуннан да суның никадәр кыйммәтле хәзинә икәнен, никадәр кыйммәтле нигъмәт икәнен аңлаган кеше генә шундый сүзләр яза ала. Мен хәтта монда китерә дә алам. Мен урысчасын укыйм инде, әйме? Ул былай дип яза: вода, у тебя нет ни вкуса, ни цвета, ни запаха, тебя не опишешь. Тобой наслаждаешься, не понимаешь, что ты такое. Ты просто необходимый для жизни, ты и есть жизнь. Ты величайшее в мире богатство, но и самое непрочное. Ты столь чистая в недрах земли. Можно умереть подле источника, если в нем есть примесь магния. Можно умереть в 2 шагах от Солончакового озера. Можно умереть, хоть и есть 2 литра росы, если в нее попали какие-либо соли. Ты не терпишь примесей, ты не выносишь ничего чужеродного, но ты даешь нам бесконечно простое счастье. Менә шушындай көнгә калмагай кешелек дөньясы. Мин әйткән идем бит, бу Аллаһ Тәгаләнең безгә бушлай биргән нигъмәте дип. Әмма без шундый коточкыч вакытта яшәргә туры килде безгә. Бездә хәзер һаваны да инде Япониядә инде күптән шулай, беләбез ич, ниме? Сатып өләшәләр. Мәсәлән, сатып алырга акчаң булса, сулыйсың анда. Бәлки хәзер алай түгелдер, белмим. Әмма су дигәндә инде менә без Совет дәверендә яшәдек, суны шешәләр белән сатып алу минералка булса гына иде инде, әйме? Хәзер инде кеше краннан суган, аккан суга ышанмый. Шәһәр кешесе әнә яул урамда торган будкага барып, кемгәдер акча түли. Шушы нигъмәт өчен. Ял кибеттән сатып ала шешә белән. Минемчә бу хәл дөрес түгел, әмма алга таба менә бу күренешләр алар кискенләшергә мөмкин. Чөнки байлар байып туя белмиләр. Менә Лилия бик кызыклы нәрсәләр ишетеп калдым мин, соңрак калсам да. Казан суы инде 19 гасырның беренче ярсында, әйме, Казан сулары дип әйтик инде. Пешеранган булган. Ә инде хәзер инде океан турында әйтеп, океан пешеранган ичен хәл. Океанда шүктән җыелган утраулар бар, беләсез инде, менә шушындый шартларда нефть түгел, су әйләнәчәк иң зур капиталга. Әлбәттә аны үзләштереп, үз кешеләренә хезмәт иттерергә теләүчеләр табылмый калмас. Дөнья үзгәрмәсә, бәлки дөнья үзгәрсә, бәлки алай булмас та. Һәр хәлдә менә мин әйттем, бу темага суны саклау, суга карата иктисатлы булу. Иктисатлы дигәндә мин күздә тотам суны исрафсыз куллану, исраф итмичә куллану әдәбен. Ничек итеп аны сезнең белән киңәшләшәсем килә, ничек итеп аны хөкүмәт даирәләренә бу мәсьәләне күтәреп, ничек итеп тәрбия эшләрен башларга шуннан. Чөнки үзенең аяк астында булган шушы байлыгын саклый алмаган халыкның аның киләчәге юк. Аны теге Африкадагы мискеннәр шикелле. Аларның баш миләрдә кибеп кырып теге шиклек төшекли шылтыр җиридер инде. Шуңа күрә алар кыйларын пычраталардыр үз куллары белән. Минем өчен мәсәлән, ул су дигән әйбер миңа насыйп булды бала чагымны авылда үткәрергә. Дәвәнидә мин бала чактан шын җирдән агып чыккан саф чишмә сулары эчеп үстем. Һәм бер кызыклы хәл, безнең чишмә бакча башында иде. Авыл бакчасы ничә 25-30 сотый, ничәдер 100 метр дип әйтик инде, аска төшәсең дә, шунда чишмә. Менә миңа шундый бала чактан чишмә, аннары инеш, болын.
бу кешенең дөньяга карашын, дөньяны кабул итүен, дөньяны танып белүен үзенчәлекле дип оештыра. Нишләп күбесенчә бөтен язучылар, шагыйрьләр, җырчылар авыл җирлегеннән чыга бит. Менә минемчә ул шул табигать белән якынлык. Мәскәүдән чыккан бер язучыны беләм мин. Яхина, но үзегез беләсез инде язучы икән. Һәм менә бу чишмә турында су гына түгел бит, әле бит һәр суның үзенең сыйфаты бар. Миңа бер акылга сыймаслык бер хәл сөйләделәр, шул безнең авыл кешеләре. Бу безнең мин әйткән, безнең бакча башындагы чишмә, ул авылның нәрсә дип әйтим? Бер җирактагырак очы. Бар Олы юл янында бер чишмә. Олы юл булгач, моны инде колхоз, аларны мактап әйтәм, колхоз дип әйтәм, алар таралмадылар, алар хәзерге башкача аталарны колхоз, элеккечә колхоз йөртәләрне. Ягъни ул таралмады, алар берләшеп шушы сөт җитештерү белән бик каты шөгыльләнәләр. Шуңа күрә андый гына нәрсәләрне эшләргә хәлләре бар. Ягъни юл өстендәге чишмәне алар яңартып, Махитап чишмәсе дип атала ул. Аның суы менә булай итеп кенә ага. 2 бармак җуанлыгында. Әмма матурлап, мәчет формасында ясап, бетонлап, тиешле урынына улаклар куеп, баскычлар, бик матур итеп эшләп куйганнар. Үтеп баручылар шунда барып су алалар. Бу авылның суы шифалы икән дип. Әллә Казаннан кайтып 100 километр. Мен үтеп баручылар, җөрүчеләрне әйтеп тә тормыйм, Казаннан махсус кайтып су алалар шу чишмәдән. Шушы чишмәне яңарткан вакытта шунда эшләгән кешеләрнең берсе миңа үзе сөйләде. Мин операциягә кайтасым, минем бөйрәләрдә таш иде, таптылар ди. Бөйрәләремдә таш иде. Шушы эшне битерәм дә больницага китәм дип тотынган идем. Чөнки акча эшләп алырга кирәк инде ул кешесенә. Һәм миндә гадәттә шул тирәдә яши үзе. Ул принципиаль чишмә суын гына эчә торган кеше. Ул кыйлар булса да. Ул әйтә, хәзер бит машина һәркемдә дә бар, авылда да. Ул әйтә, миндә шушы чишмәне тузгытып аткач, теге төзелеш эшләре барган су алып булмый бит инде. Миндә 2 атна җирдә менә нигә ди, сезнең чишмәгә ди, машина белән. Машина белән килә дә ул, әле аны җәеп төшерергә кирәк тагын. 2 атналап шуннан эчтем мин ди, аннары бусын ясап бетергәч, элеккечә. Ә мин дә сразу киттем, эшне бетереп больницага ди. Барып кирдем ди. Яңадан анализлар тапшырам ди. Мен әйтә, "Кайсын ташларың ди?" Ташларың юк бит бу yerдә. Исем китте, ничек инде алай. Юк, менә анализ шулай күрсәтә, син больницага салмыйбыз, бар, әйдә, вәссәлам, эшең биткән. Мин дә шаккатып кайтып төштем дә, аннары хатын әйтә, син бит теге чишмәдән эчтең ди 2 атна буе ди. Шуннан да дәрсәм. Менә шундый мөгъҗизалы хәлләр дә була. Бусын инде һәркем белә. Ягъни һәр суның үзенең ниндидер бер куәте бар, Аллаһ биргән ниндидер аның сыйфаты бар, шифасы бар. Һәм менә Экзюпери әйткәнчә, кайбер суларны эчеп тә булмый. Анысы да бар. Мәсәлән, мин Ташкентта яшәгәндә, минем туганнарым алып баралар үзләренең бакчаларына, бакчада виноград үсә, алар җир астыннан кнопкага басалар, җир астыннан су бәреп, теге арыкларга агып керә, шулай суаралар виноград yüzümlərin. Ул суны эчергә ярамый. Соленый дип әйтәләр. Нәрсә соленый? Су шикелле, су, бәлки катыдыр ул, бик каты, әйме? Анысы бардыр. Но алайса җиргә утырырга тиеш ул туз, ул бит юк анда. Булар инде бикне нәрсә дип әйтим? Иркә булып беткәннәр, Ташкентта анда бик яхшы су чанаклары бар. Бик сыйфатлы. Алар шуны эчеп ияләнгәннәр дә, бу инде аларга җирдән чыккан су ярамый. Менә шушыларны әйттем, үзенең тормышына булган вакыйгалар белән аралаштырып сөйләдем. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әгәр сораулар булса, бик теләп җавап бирә алам. Ләйлә, килгән өчен рәхмәт, сине күреп бигрәк тә күңелле. Рәхмәт. Шулай. Менә мин бу җегетләргә әйтеп карыйм, җегетләр, моны хөкүмәт даирәсенә күтәрергә кирәк бу мәсьәләне. Ягъни суга карата
дөрес мөнәсәбәт тәрбияләү мәсьәләсе. Ну, менә шундый фәлсәфи, тарихи якларыннан башлап, без әкренләп аны күтәрәбез ул проблемаларын. Татарның карашында, фәлсәфәсендә су проблемасы булсын. Менә бүген безнең башта Рамис Латыпов сөйләде, теге репортаж бик яхшы булды аның кече елгалар буенча. Нәфисә апа Минхаҗева сөйләде, гомумән Казандагы сулыкларның проблемалары. Бу барысы да сез сөйләгән әйберләр белән килеп тоташа. Менә элекеге тарихлары да бу зур бер комплекс сораулар һәм проблемалар. Һәм миңа калса, ничектер, менә без бу су юнәлешендә нидер бер адым булса да атладык һәм татар халкының фәлсәфәсендә, фәнендә бераз булса да бу сораулар күтәрелсә, шулай адымнар тагын да ясалар дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Һәм әйтергә кирәк, безнең су юнәлешендә дип әйттем, активистлар аз түгел. Идел сулары проблемалары, Казан су проблемалары, Нокса, Киндерле һәм башка елгаларның проблемалары да алар хәзер ешрак ишетелә һәм ешрак ишетелсә, ул югары даирәләргә дә ирешер дип өметләнәсе килә. Сезгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт, күчтәнәч. Алга таба бу проблемаларны бергә күтәрик. Тарих институтына бик зур рәхмәт. Ул безнең бұрынғы заманнан калган.